Hayırlı gün, hürmetli президиум. Утырышта катнашучы мөхтәрәм асыл затлар, килгән кунаклар. 5-нче бүтән дөнья татар хатын-кызлары җыенын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Менә без тагын башкалабыз Казанга 5-нче бүтән дөнья татар хатын-кызлары җыенына җыелдык. Быелгы җыенда Татарстан Республикасының 43 районыннан һәм шәһәрләреннән, Россия Федерациясының 65 төбәгеннән, 18 ерак һәм якын чит илләрдән 400-дән артык делегат катнаша. Шулай ук биредә махсус чакырылган мәртәбәле кунаклар да бар. Җыенның программасы кысаларында 13 апрель көнне, ягъни кичә, делегатлар Татарстан Республикасының Арча, Биектау, Балташ, Яшел Үзән районнарында булдылар. Район җирлекләрендә делегатлар Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасының һәм башка хатын-кызлар оешмасының эшчәнлекләре белән таныштылар. Халыкның яшәеше, тормыш күнкүреше һәм шулай ук бишек туен үткәрү тәртибе белән дә таныштылар. Ышанып әйтә алам, сез бу сәяхәттән күңел җылылыгы тапкансыздыр һәм ул сезнең тормыш тарихыгызда, яшәү рәвешегездә билгеле бер улын алыр дип уйлыйм. Мин инде сезнең җылы кул чабуларыгыздан да ошатып кайтканыгызны, үзебезгә кирәк дип алганыгызны инанып менә ышанып әйтәләм, һәм дә менә сезне көтеп алган. Андагы сез хакимиятны күрдегез, хакимият башлыклары белән таныштыгыз. Гомумән дәүләт органнарында эшләүчеләр безнең гомумән хакимияттәге башка җитәкчелек белән хатын-кызлар оешмасының нинди бергәлектә эшләгәннәрен сез анык күреп кайттыгыз. Һәм менә шушы безнең бөтен җирдә дә киң җәелергә тиеш. Аларга чын күңелдән рәхмәт. Алар шуны шундый бер тында сезне каршы алдылар һәм сезне озаттылар, бик матур итеп сезгә чаралар күрсәттеләр. Тагын бер кат аларга рәхмәт белдерик. Хәзер президиум белән таныштырырга рөхсәт итегез. Закиров Ринат Зиннур улы. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе. Ратникова Рима Атлас кызы. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары. Татарстан журналистлар берлеге рәисе. Идрисова Кадрия рәис кызы. Бөтен дөнья татар хатын-кызларының Аккалфак иҗтимагый оешмасы рәисе. Колесникова Лена Рафик кызы. Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы башкарма комитеты рәисе. Бәдретдин Кадрия Фазрахман кызы. Финляндияның татар җәмгыяте әгъзасы. Миликеева Флүдә Ирек кызы. Казакстан Республикасы Уральский шәһәре татар мәдәният үзәге иҗтимагый берләшмәсенең идарә рәисе. Валиева Зилә Рәхимҗан кызы. Казан Кремле музей башлыгы директоры, Татарстан хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе. Саттарова Гүлинә Рөстәм кызы. Бөтен дөнья татар хатын-кызлары Аккалфак иҗтимагый оешмасының Яшел Үзән берлеге җитәкчесе, район советы депутаты, Ак Егет мәктәбе директоры. Сәйитова Дамира Расих кызы. Башкортстан Республикасының атказанган артисты. Уфа дәүләтенең Нур театры актрисасы. Сәйдә Абыстай Аппакова. Татарстан Республикасы Диния нәзарәтендә хатын-кызлар арасында һәм бөтен Россия мөселман хатын-кызлары оешмасында дәгъват шурасы, ягъни вазгыятьчеләр оешмасы җитәкчесе. Шулай ук бүгенге пленар утырышта Татарстан Республикасы президенты аппараты, хөкүмәт әгъзалары, дәүләт һәм җәмгыять эшлекләре, дин әһелләре, язучылар, артистлар, район, төбәк, чит илләрдәге хатын-кыз оешмалары җитәкчеләре катнаша. Хәзер безнең утырышның регламентын билгелик. Чыгыш ясарга теләүчеләр күп булын искә алып, төп докладларга 15 минут, чыгышларга 5-7 минут вакыт бирелә. Шушы тәкъдим белән килешүчеләрнең тавыш бирүләрен сорыйм. Килешәбезме шушы тәкъдим белән? Хәзер тавышны кул чабып кына бирәбез. Былай булса, дөресме, кул чапмаучылар
ризасызлар булып торачак яңадан. Кул күтәреп тавыш бирүегезне сорыйм. Төшердек. Каршылар бер тавыштан регламент белән килешәбез һәм инде бергәләп без сезнең белән үзебезнең шушы җыенның эшенә керешәчәкбез. Хәзер Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов исеменнән сәламләү өчен сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы урынбасары, Татарстан рәисе урынбасары, Татарстан журналистлар берлеге рәисе Ратникова Рима Атлас кызына бирелә. Рәхмәтегез, Рима Атлас. Хөрмәтле милләттәшләр, татар халкының теле, мәдәнияте, әхлакы сагында торучы ак калфаклы ханымнар һәм туташлар, сезгә сәламәтлек, эшегездә уңышлар телим. Сезнең белән бу очрашуга мин бик шат. Без хәзер милли тормышыбызны ак калфак оешмасыннан аның зирәк, кайгыртучан, максатчан ханымнарыннан башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Халкыбыз үз асылын саклап калсын, киләчәктә дә башка милләтләр арасында югалып калмыйча яшәсен, үссен өчен сез алып барган эшләр зур әһәмияткә ия. Минем инде рәсми вазифам хәзер сезнең алда сезгә багышланган Рөстәм Нургали улы Миңнеханов Татарстан Республикасы Президентының рәсми сәламләвен яңгырату. Ул булай дигән: Мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле ханымнар һәм туташлар, сезне баш калабыз кунакчыл Казан шәһәрендә кайнар сәламлим. 5нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары җыены милли мәдәниятне, рухи хәзинәләребезне торгызу, үстерү һәм саклап калу, туган телебезгә ихтирамны арттыру максатларыннан уздырыла торган чараларның берсе. Гаилә учагын саклауда, балалар тәрбияләүдә, җәмгыятебездәге рухи, әхлакый эшчәнлектә хатын-кызның роле аеруча зур. Сез яшь буын вәкилләренә мехрибанлылык, хезмәт сөю, күңел матурлыгы кебек асыл хасиятләрне сеңдерергә тырышасыз. Буларны исә милли тәрбиянең нигезен тәшкил итүче сыйфатларның иң мөһимнәре дияргә була. Татар тарихында күренекле урын тотучы, шулай ук исемнәре дөньяда танылган бөек шәхесләр, мәшһүр хатын-кызларыбыз байтак. Заһидә Бурнашева, Фатиха Аитова, Сахибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, Сара Садыкова, Мәгъбә Сыртланова исемнәрен атап китү генә дә җитәдер мөгаен. Алар милләтебез горурлыгы. Сез заманнан калышмыйсыз. Хәзерге катлаулы чорда бик тиз үзгәрүче дөнья шартларында яшь буында милли үзаң формалаштыру өчен зур хезмәт куясыз. Бүгенге җыенның эше нәтиҗәле булыр. Яңа идеялар, уңышлы фикерләр, кызыклы тәкъдимнәр әйтелер дип ышанам. Кадерле хатын-кызлар, әлеге чарада катнашуыгыз иҗтимагый эшчәнлектә тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге тудырсын, бәрәкәтле эшкә җилкендерсен һәм якты өметләр өстәсен, яңа планнарыгызга этәргеч бирсен. Һәммәгезгә дә нык сәламәтлек, иҗади уңышлар, гаиләгезгә иминлек телим. Якыннарыгызның җан җылысын, кадер-хөрмәтен тоеп, бәхетле яшәгез. Рөстәм Нургали улы Миңнеханов, Татарстан Республикасы Президенты сәламләүне хәзерләрегезгә. Хәзер төп доклад белән рөхсәт итсәгез, үзем чыгыш ясар идем. Хөрмәтле җәмәгать, газиз милләттәшләрем, зур дулкынлану белән без кабат мәркәзебез Казанга җыелдык. Бу табигый. Һәр татарның күңеле Татарстанга, баш калабыз Казанга тартыла. Безнең очрашу шатлыгына язның матур төсмерләре, табигать уянуы, авазлары килеп кушыла. Килешәсездер, шундый шартлар һәр кемнең күңелендә якты өметләр уята. Матди хыяллар барлыкка китерә. Шигем юк. Бу залда милләт язмышына битараф булмаган ханымнар вә туташлар утыра.
Карагыз әле. Сез нинди матур, нинди ихлас, bir-birigizga каратып, bir-birигезне сәламләп алыгыз әле. Сездәге киемнәр, Сездәге киемнәрнең төс гармониясы һәм калфаклар. Күрәсезме? Әгәр дә без калфак кимәгән хатын-кызны күрсәк, ул тамамланмаган образны барлыкка китерә кебек. Хәзерге вакытта. Чөнки безнең башыбыздагы калфак безнең образыбызның тамамлануын күрсәтә. Менә шуңа күрә дә сез менә шундый итеп килгәнсез. Biz шушы образда татар, мусулманның татар хатын-кызы образында. Һәм бу шушы мусулманның татар хатын-кызлары җыеныда. Бик зур рәхмәт сезгә. Чын күңелдән башыйм. Хөрмәтле ханымнар һәм туташлар, искә аласыздыр. Күңелегезгә сеңдереп, урнаштырып барасыздыр. Һәр җыенда Мөхлисә бубыйның сүзләрен шигар итеп алабыз. Бүгенге җыенның төп шигары хатыннарның бүгенге көнгә беренче вазифалары ана телен саклау. Беренче хатын-кыз казыяның фикерләрен дәвам итеп, тагын шуны да җиткерәсем килә. Балаларыбызга яхшы тәрбия биреп, милләтебезне оҗмаклы кылучы да без. Аларны тәрбиясез куеп, милләтебезне җәһәннәм тамукка кертүче дә без. Хатыннар дигән Мөхлисә бубый. Минемчә, аның бу сүзләрен һәр татар хатын-кызы үз күңелендә даими сакларга тиеш. Чыгышында хатын-кызларга кагылышлы бер тарихи вакыйга турында әйтеп китү урынлы булыр. 1917 елның февраль революциясыннан соң татар дөньясы искиткеч көчле вә күләмле күтәрелеш кичерә. Һәм бу күтәрешләрнең алгы сафларында әлбәттә хатын-кызларыбыз да була. Бу чорда Казанда беренче бөтен Россия мөслимәләр курылтайы җыела һәм мөһим карарлар кабул ителә. Шул карарлар нигезендә татар хатын-кызлары ислам дөньясында беренчеләрдән булып сайлау хукукларына ирешә. Апрель аенда хатын-кызларның беренче курылтайына 100 ел. Менә нинди тәңгәллек безнең җыен, менә бүген һәм апрель айы хатын-кызларның курылтайына 100 ел. Бөтен дөнья татар конгрессы оешуга да тиздән 25 ел була. Уйлап карасаң, бу шактый мөһим дата. Чөнки дәүләтебезне югалтканнан соң беренче тапкыр бөтен дөньяда яшәгән татар халкын барлау, җыю, берләштерү, аның киләчәген кайгырту максатыннан махсус халык ара статустагы структура төзелде һәм ул уңышлы гына эшләп килә. Конгресс каршында аның кысаларында оешып киткән безнең Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасына да июль аенда 25 ел тула. Конгресс хатын-кызлар хәрәкәтенә зур игътибар бирә дип уйлыйм. Бүгенге көндә Аккалфак оешмасының 475 филиалы бар. Татарстанның 43 районында һәм шәһәрләрендә, 42 регионда һәм 19 чит илдә. Аеруча Кыргызстанда, Швецияда, Россия регионнарыннан Башкортстан, Оренбург, Пенза, Удмуртия, Түбән Новгород, Киров, Самара, Ульян өлкәләрендә, Татарстанның Актаныш, Азнакай, Балташ, Биектау, Яшелүзән, Чирмешән, Чүпрәле, Саба районнар җирләрендә эш зур активлык белән бара. Аккалфактан тыш сүзгә Мөхлисә бубый, Сакип Җамал оешмалары белән дә тыгыз элемтәдә эшлибез. Менә үзебезнең Татарстанда эшләп килүче, менә Зиләр Химиянны дип таныштырдык. Сез инде аны бөтенегез беләсез. Безнең Татарстан хатын-кызлары оешмасы. Шул Татарстан хатын-кызлары оешмасында без һәр вакытта президент кабул итәләрендә катнашабыз. Быел инде безнең өчен бик зур шатлык, Зиләр Химиянны бик зур рәхмәт сезгә. Безнең Лена Колесникова, аның белән дә сез таныш. Ул безнең Россия күләмендә җиңүче хатын-кыз образын тасвирлады һәм ул анда җиңүче титулына ия булды. Без аның белән бик горурланабыз, бик шатланабыз. Бу кирәк калды безгә.
Һәм гомумән Татарстан хатын-кызлары оешмалары, җирлекләрдәге оешмалар, безнең ак калфак оешмалары бик берлектә эшләр, бик килешеп эшләр. Узган елгы форумда кабул ителгән резолюция. Без анда һәр вакыт, мин сезгә әйтәм, резолюцияны кабул итәбез. Эш вакытында ел буе резолюция карагыз. Biz анда нәрсә кабул итәбез, ул безнең үтәләме? Үтәлеп бетәме? Ул мондый гади бер кагаз биреп җибәрә торган кагаз түгел. Чөнки без аны бөтенебездә бер тавыштан хуплап, ул карарны кабул итәбез. Бу кабул итү безне, без моны эшләргә әзер дигән сүз. Һәр карарны кабул иткәндә уйлап, баш шәрифләренә җибәреп, фикерләп эшләргә кирәк. Шуңа күрә без инде барыбыз да кул күтәреп тавыш биргәнбез икән, кайткач бу эшләрне барыбыз да җиренә җиткереп башкарырга бурычлы. Сез менә бүген монда җыелып килдегез. Кискен сүзләр дә булыр, конкрет фикерле сүзләр дә ишетерсез, ләкин сез аны үзебездә юта белегез. Чөнки без һәр беребез эшләгәндә һәр вакыт әйтәбез, без бик күп җыелабыз. Без җыенга гына җыелмыйбыз. Безнең әле күчмә утырышлар бар, йөри торган. Һәм һәр вакыт әйтеп киләбез. Гадәттә безнең җитәкчеләр булып, кайбер җирләрдә әдәбият укытучыларын куялар. Мин әйтмим, әдәбият укытучылары көчле халык. Ләкин җитәкче булып эшли белмәгән, яки эшләп карамаган хатын-кыз, ягъни 13 ел әгәр дә менә чит илләрдә сез беләсез, ул фактик менә шушы мисалны 13 ел кеше укытучы гына булып эшли икән, бер җирдә дә ул җитәкче булып эшләп карамый икән, ул бүген регионны оештырып чыгара алмый. Региондагы хатын-кызлары артыннан ияртә алмый. Һәм районнар өчен шул. Әгәр дә без аннан соң шушы әдәбият укучылар я башка бер кичкенә функцияны үтәгән, функцияны тагайдырсыз кичкенәсе юк, ләкин җитәкче постында эшләмәгән кеше үз артыннан бөтен районны, бөтен регионны һәм чит илләрне ияртә алмый. Без моны дөрес аңларга тиеш. Мин һәр вакыт әйтәм. Кадрия рәисне без бит кичкенә кеше. Без ничек хакимият башлыгына кирик? Кадриясына без кем инде? Мин һәр вакыт әйтәм. Әгәр дә шулай син үзеңне куя алмыйсың икән, син үзеңнең артыннан хатын-кызларны ияртә алмыйсың икән, бүген хакимият башлыгына кирүне син зур эш дип саныйсың икән, миннән булмый. Зинһар әйтәм, ак калфак оешмасы, ягъни хатын-кызлар оешмасының җитәкче булудан үзегез әйтегез, мин була алмыйм, эшли алмыйм, булдыра алмыйм дип. Халыкны алдап йөрүнең мәгънәсе юк. Чөнки безгә эшләргә кирәк. Без бездән калмаска кирәк. Нәрсә кабул иттек бер җыенда? Шуны икенчесенә эшләп бетереп без килергә тиеш. Әгәр дә без һаманда бер-беребезне сыйпап кына, алдашып кына, без эшлибез бит инде бездә дип йөрибез икән, безнең эшебез бармаячак. Күрәсез, без карыннан башладык, бәби карынга урнашты. Безнең тәрбия шуннан башланды. Сез аны һәр берегез беләсез. Кичә юкка гына без сезне бишек туйларына җибәрмәдек. Biz шуның белән бу өлешне тәмамлауны күрсәтә. Эшләнеп бетмәгәннәргә әле кабат кире кайтып җиң сызганып эшли башларга кирәк икәнен күрсәтә. Эшли башлау без эшләдек дип отчет бирү түгел бездә. Сез аны бик әйбәт беләсез. Кайтабыз. 2 атнадан сезнең фото сурәтләр белән 5-6 менә шушы әйберне үткәрә башладык дигән миңа сезнең материалларыгыз килә башлый. Менә шунда мин күрәм, эшли башладыкмы без? Әллә без һаманда шушында алган тәсирләрдән ойный алмыйча йөрибезме? Һәм 2 җыен арасында күчмә утырышлар үткәрү безнең гадәткә кирип китте. Моның бик кирәк икәнне без үзебездә инандык, бергәләшеп фикерләштек, булар бик кирәк. Узган ел җыеннан соң без беренче Яшел үзәнгә кузгалдык. Яшел үзәндә менә аның җитәкчесе биредә утыра, кичәдә булып кайттыгыз. Яшел үзән бер карасаң ул рус кешеләре күбрәк яшәгән җирлек. Ләкин эшләсәң эшләп була. Иң беренче алар берничә ел эшли башлаганда ук башладылар балалардан Яшел үзән буенча шәхесләрне барлату. Шәхесләрне барлыйлар, бала шуңа инша яза. Шул иншаны җыялар, бәйге үткәрәләр. Шулар арасыннан иң кыйммәтлесен, иң әйбәтләрен сайлап алып китап чыгардылар. Китап чыгарганнан соң алар үзләренең шәхесләр эзләре, Идел аръягы шәхесләре эзләреннән дигән үзләренең маршрутларын, сәяхәт маршрутларын төзеделәр.
Һәм монда килеп, сез ак калфаклар беләсез, безгә раслап күрсәттеләр. Үзебезнең конгрессның залында уку булды. Шул вакытта раслап күрсәттеләр. Һәм без аларга күчмә утырыш куйдык, һәм күчмә утырышта шул маршрут буенча без йөреп чыктык. Һәм бик гаҗәеп. Белергә кирәк, аңларга кирәк. Бу маршрутлар бөтенебездә дә булырга тиеш икән, аңлап кайтып киттек. Аннан соң без кузгалдык Актанышка. Ул июль айы иде. Июль айында Актанышка бардык. Һәм гаҗәп бик күп. Менә монда утырганнарның күбегез кайсыларыгыз Актанышта булды? Кул гына күтәрегез. Менә Актанышта булучылар 150 хатын-кыз. Аның 11 чит илдән килгән хатын-кызлар иде, регионнан һәм Татарстан иде. Без анда 3 көн булдык. 2 төн кундык, 3 көн эшләдек. 22 авылны барладык. Ул үзе бүген сөйләячәк, мен шуңа аерым басым ясамыйм, ул үзе сөйләп аңлатыр. Һәм гаҗәеп сурәтләргә тап булдык. Ничек безнең гореф-гадәтләр саклана? Авыл халкы безне ничек кабул итә? Кирәкме без авыл халкына? Менә шунда инде мин моннан әйтергә тиешмәм. Авыл халкының бишектәгесен бишеккә салып тәгәрәтеп, һәм инде сәламәт булмаганнарын коляскаларда күрдегез, чүреп тә гаҗәпләнеп кайттыгыз. Бүтән авыл халкы, 22 авылның халкы безнең белән булды. Хәтта Айгөл бәйкем әйтеп тә белмәс, Иске Кормаш дигән авылда читтәге булган чишмәне авылның уртасына төшереп, килен чишмәсе эшләп куйдылар. Һәм безгә килен төшүне күрсәттеләр. Бу бит бездән соң кала, авыл халкына кала. Һәм инде яңадан без кузгалдык сентябрь ахырында. Кузгалдык без Оренбургка. Иң беренче килеп кирдек Каргал авылына. Менә кайда безнең бер җирлегебез. Без белә торган, аңлый торган башладык эшебезне зиратыннан. Кайбер кешегә бәлкем кызык та торгандыр. Чөнки зиратка нәрсәгә без кирергә тиеш дип. Ләкин менә без анда аңлап, күреп, тарихны төпкеллегеннән аңлап белеп кайттык. Ул зиратта бер нинди агач үсми, андагы чисталык. Без килеп басабыз зират янына, горизонтка хәтле кабер ташлары күрәбез. Безнең Татарстанда безнең бу яктан киттек. Чөнки башка милләт вәкилләренә ияреп, без нәрсә генә утыртмыйбыз каберстаныбызда. Нәрсә генә үстермибез, ничек кенә пычратмыйбыз. Һәм анда без әгәр дә агач утыртабыз икән, анда җәннәттә яши. Агач утыртабыз икән, анда кош ялый. Без бит аны табигый. Менә бу әйберләрне бүтән җирлектәргә дә таратырга кирәк. Моны күрсәтергә кирәк. Аннан булдык без мәктәптә, Каргалының мәктәбендә. Каргалының мәктәбендә мәктәпнең тышындагы лозунг. Уңышлар сиңа укучым. Менә без үзебезнең Татарстанга гына игътибар итеп, кая бар уңышлар сиңа укытучым дип язган. Укучым дип язган. Бездә рәхим итегез. Кем өчен языла ул лозунг, ул сүзләр? Кем өчен? Рәхим итегез. Анда уңышлар сиңа укучым. Мине ул менә бу әйбер мине бик тетрәндерде. Бик тетрәндерде. Һәм кайткач мәктәпләргә киңәшегез, барлагыз. Менә киртегез шушындый әйберләрне. Без укучылар белән эшлибез. Укучылардан менә аның ямендә, тәмендә барлык безнең киләчәгебезне алар безнең. Алар булдырачаклар. Һәм менә аннан соң Оренбург шәһәренә килгәч, анда гаҗәеп таң калдык. Без сәяхәт иттек Оренбург буенча һәм андагы биналарын күреп без таң калдык. Таң калдык, чөнки алар барсы сакланган анда. Һәрберсен халык белә. Һәм андагы безнең халыкның, үзебезнең татарыбызның мәгърифәтен күтәрергә эшләгән халыкның тәмен, ямен белеп кайттык. Чөнки менә әйтәләр, менә ул бик нык саран булган дип берәүне сөйлиләр. Саран булган. Ул каядыр барганда, бер каяда башка ашханәгә кирип ашамаган, аксасын сарыф итмәгән. Ул өеннән пешереп апчыгып киткән. Ләкин ул акчасын татар мәгърифәтен күтәрергә юнәлткән. Менә бу безне сакландыра һәм горурландыра торган фикер. Һәм моны безнең хәзерге без бай диючеләргә моны җиткерерлек фикерләр. Безнең байлар шул кадәр дип язылып чыга. Мин кайчакта интернеттан я газетадан укыйм да, бездә байлар бик сирәк. Бездә байлар юк ул. Ул акчалы бай дигән сүз түгел, аның рухы бай түгел. Бай шундый кеше, әгәр дә аның рухы бай булса,
Әгәр дә ул шундан артык үзенең малы белән, ул үзебезнең мәгарифне күтәргән. Менә монда Россиядән килгән безнең, чит илләрдән килгән үзебезнең хатын-кызларыбыз утыра. Без күбрәк бөтенебездә игътибарыбызны Казанга, Татарстаныбызга юллыйбыз. Ләкин Татарстанның да бюджеты шикле. Никадәр генә тырышсак та, Татарстан, безнең хөкүмәтебез, дәүләтебез тырышса да, бөтенесен кулачлап алып ярдәм итә алмый. Без үзебезнең җирлектә мәгърифәтебез, үзебезнең татарлыгыбызны сакларга үзебезнең ярдәмчеләребез булырга тиеш. Менә үзебезнең рухи яктан байларыбыз булырга тиеш. Шул вакытта без саклап кала алабыз. Инде Башкортстанга килсәк, менә безнең Башкортстанда шәҗәрә бәйрәме дигән әйбер безнең башланып китте. Башкортстанда без моны башта Балташ районында башлап җибәрдек. Шәҗәрә бәйрәме бу безнең өчен бик кирәк. Һәм инде күчмә итеп алып барачакбыз. Узган ел без аерым бер сәбәпләр аркасында барып җитмәдек, ләкин алар үткәрделәр. Шундый зур кимәлле итеп үткәрделәр. Кайтасы бүтән кешеләре самолетлар белән кайтып җиттеләр һәм үткәрделәр. Быел шул шәҗәрәнең икенче өлешен дәвам итеп, без сезнең белән җыелып анда барачакбыз. Алла бирсә. Менә мин узган елгыларын сөйләдем, быелгыларын үзегезгә теркәп куегыз. Чөнки сез кайту белән планлаштырырга тиеш. Аннан соң Кадри рәисен безнең бит кеше ул вакытта бара алмый, анда бер булырга тиеш түгел. Біз моннан кайтабыз. Кайту белән без һөнәри дәресләргә җыелабыз. Ашарга пешерү буенча, татар халык ашлары буенча 25-26 май. Һәм моңа сездән үзегез түгел повар булмасагыз, үзегезнең кирү кирәкми. Пешекче һөнәре, аш-су устасы килергә тиеш монда. Кайткачтан ул үзе кинәлеп, үзе бу эшне өйрәтергә тиеш. Безнең беренче көнебез булса Казанда, икенче көнебез Әтнәдә булачак. Аннан кайтканнан соң без Башкортстанга юл алабыз май аенда, 26 май, теркәп куегыз. Салават шәһәрендә. Менә шушы шәҗәрә без бәйрәмендә. Аннары без кузгалабыз Саба районына. Саба районында безнең битеп баручы, инде үләм дип торган васиятнамәләре язу. Нигез ташы. Килен кайнана төп йорт төшенчәләрен бирәбез. Менә хәзерге вакытта гаиләләр арасында әгәр дә безнең кемдә булса үлеп китсә, бүләнмичә азапланалар. Бүтән туган тумача сугышып талашып бетә. Менә шул васиятнамә төзү. Миңа быел бик зур бер чыганак белән танышырга туры килде. Ул сирәк очрый торган кулъязмалар. Лобачевский исемендәге китапханәнең сирәк очрый торган кулъязмалар бүлегендә утырырга туры килде беренче тапкыр һәм шунда очрашырга туры килде васиятнамәләр белән. Элекке халыкның васиятнамәләре булган, шулар сакланып калган. Бик гаҗәеп матур менә булар, кирәкле әйберләр безгә һәм шуннан килде. Ник хәзер халыкны өйрәтмәскә шуңа? Без сезнең белән июль аенда Сабада моны һәрберебез язарга өйрәнеп, үзебезнең җирләргә кайтып, аны язарга өйрәтергә бурычлыбыз. Төп йорт төшенчәсе биргән гаиләләрдә булабыз сезнең белән. 5кә бүленәбез. Менә һәрберсендә булабыз, ул гаиләләр белән танышабыз, ул гаиләләр безгә сөйләшәчәк, күрсәтәчәк ничек яшәешләре, алар белән танышачакбыз. Һәм гаилә төп килен гаиләсе. Менә нәрсә кирәк безгә хәзер. Һәм менә шушыларны танышканнан соң сентябрь аена кузгалабыз без Сарман районына. Үз һөнәребезне өйрәтү турында. Кулдан эшләргә өйрәтәбез, сөлгеләр чыгарабыз, сөлге бәйрәменә барабыз. Аннан соң ноябрь аенда йомгаклап без күчмә утырышларны Киров өлкәсенә юл тотачакбыз. Уршык җыена. Балар барысы да тарихта бар безнең. Менә безнең киләчәктә булачак планнарыбыз. Һәм сезнең белән бергәлектә менә безнең үзебезнең күчмә утырышлардан башка халыкның бергәләп үткәрә торган бик күп чараларыбыз бар. Ул чараларны без кайсына барып җитәбез, мәсәлән, Пензада. Быел Әбекәй Матуркай. Ел буе үткәрелә Әбекәй Матуркай. Ел буе бүтән гаилә катнаша. Бүтән районнарда үткәрелеп чыгарыла һәм кире Пензаның үзендә бүтән гаилә бергә җыелып җиңгәннәр. Шунда безнең бәйге үткәрелә. Бик күңелле менә бу бәйге. Моны мин әйтер идем башка барлык җирләргә дә. Менә кемгә үзенең күңеленә хуш килә, үткәренү. Чөнки монда дәү әниләр фигурасы шул кадәр матур күтәрелә, алар оныклар белән, алар киленнәр белән, алар кияүләр белән, алар үзләренең бабалары белән.
Менә шуңа күрә бу әйберләр безгә бик кирәк. Үзебезнең гаилә статусын саклау өчен кирәк. Һәм Кыргызстанда бик матур бер күренеш булды. Менә үзләре биредә утыра. Безнең ондагы курултай бара, яшьләр менә шигу белән шөгыльләнә. Өйрәтү дәресләре. Шеметеп шигу дигән. Ашъяулыклар эшләр, кунаклар каршы алу өчен. Гаҗәп бит. Бер каяда игътибар юк. Яшьләрне карап торам, үзебез утырабыз, без карыйм, сөйлиләр, карап торам. Яшьләр үзләре эше белән шул кадәр бирелеп китеп эшлиләр. Менә һаманда миндә шул. Без яшьләребезгә игътибарны артырга тиеш. Яшьләр безгә күбрәк игътибарны артырга тиеш. Менә бүген күрдегезме күргәзмәләр, калфаклар. Бу безнең 4 еллык эш нәтиҗәсе. 4 ел элек җыелганда сез әйтә идегез. Без каян алыйк калфакны? Ничек тигик, ничек шигик, кем сата? Менә бүген күрәсез, сез регионнардан, районнардан, чит илләрдән алып килгән калфаклар. Булар махсус эшләтелгән түгел берсе дә. Үзегез алып килгән калфаклар. Сез аны менә бүген күрдегез. Һәм анда аны кулъяулыклар чигеп, аларны күргәзмән төзүчеләр безнең Казан федерал университет студент кызлары. Безгә үзебезнең кызларыбызны, бәлкем ул барсыда барып та чыкмас. Ләкин безне үзебезгә аларны якынайтырга кирәк. Безнең балаларыбыз алар. Безнең киләчәгебез аларда. Әгәр дә без алар белән бәйләнешне булдырмасак, безнең киләчәгебез юк. Ак калфакның да киләчәге юк, хатын-кызлар оешмасының да киләчәге юк. Менә алар шул кадәр рәхәт итеп башкардылар бу эшне. Һәм күрерсез калфак туенда. Калфак туенда алар дизайнерларыбыз барсы да яшьләр. Барсы да. Һәм анда безнең кызларыбыз билгеле инде, модельерларыбыз да яшь кызларыбыз. Һәм үзегезгә бүләккә салынган мендәрчекләрне күрерсез. Алар безнең техникум балаларының эшләре. Сәнгать техникумы балаларының эшләре. Бәлкем килеп җитмәгән җирдә булырга мөмкин, ләкин алар безнең балаларыбызның, кызларыбызның эшләре. Менә шуларны алып кайтып, сез шуны үзегезнең балаларыгызга җыеп, яшьләрегезгә күрсәтеп, менә безнең кызларның эшләре, сезнең кебек студент балаларның эшләре. Әйдәгез бергәләп утырып өйрәник. Бу гади һәм шул вакытта бөтен кеше кабул итәрлек. Һәм минем тагын бер нәрсәне әйтәсе килә сезгә. Менә без эшлибез. Һәм эшләп бетермәгән бик күп бар эшләр әле безнең алдыбызда тора. Менә бүген мин сәхнәгә чыгарасым килә 4нче гимназия лицей укучыларын. Кызлар биргә килегез әле сез. Менә без Фатиха Аитованың бу ел музей ачылды. Ул музейда менә Тәмин апа үзе чыгыш ясар ул музей турында. Һәм менә шушы музейга беренче хәзерге ачылган хатын-кыз музее бу. Ул безгә бик кирәк. Һәм монда алга менеп басыгыз. 4нче лицей гимназияда, аны тулышынча белән сөйләнер. Бу гимназияда Фатиха Аитова дәресләре үтте. Бу кызлар гимназиясе, 4нче лицей гимназия, 12нче гимназия түгел, 4нче кызлар гимназиясе. Шул интернатта торып укучы гимназиялар, төрле өлкәләрдән җыйлалар. Менә сезгә билгеле булсын, ул гимназияда сезне без сәяхәт кылдырдык 3нче ел, һәм менә аларның кызлары. Фатиха Аитова шурында менә шушай дип мәктәпләрдә, гимназияда киенгәннәр, күрәсезме? Һәм шул киемнәрне тектереп алар дәрес үткәрделәр. Калфаклар шундый, укытучылар шундый киемнәрдән, калфаклардан, һәм ханым Туташ. Туташ, Мәрьям Туташ, Гөлмәрьям Туташ, Гөлсинә Туташ дип укытучы апа аларга эндәшә. Шул кадәр нәзакәтлек белән сөйләшү, нәкъ шул дәрес алымнары. Менә бу безгә тере мисал. Моны без барыбыз да үткәрәбез. Әкрен-әкрен үзебезнең калебебезгә салып куеп үткәрәбез. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Шулай дәвам итегез. Шулай безнең варисларыбыз булыгыз. Һәм менә минем атап әйтәсем килә. Шушы без әйткән бүген, без күрсәткән bütün мәгълүматларны зинһар яшьләр арасында күрсәтеп, аларны безне аныклап, фотосурәтләре белән безгә җибәрүегезне сорыйбыз. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, бүгенге көндә татарлар да, урыслар да һәм башка милләтләрдә үзенең киләчәге өчен борчыла. Курка күрмәгез татарлар гына алай дип. Проблемаларыбыз күз алдында. Балалар ата-аналарын аңламый.
үз тарихларын, мәдәниятен белмиләр. Мәдәниятсез милләт түгел. Көчле булыйк. Көчсезлек изүчене үзе чакырып тора. Шуңа күрә изелүе өчен корбан үзе гаепле. Парадокс, ләкин безнең өчен бик гыйбрәтле бу. Милли традицияларны саклануы өчен көрәшүче кешеләр милләтнең асылын билгели. Менә монда җыелган халыкны милләтнең мен күпмедер асылы дип атар идем. Кеше хукукларын милли хукуклардан башка күз алдына китереп булмый. Аларның берсе бозылса, икенчесе дә хилафлык килә. Милләт кешеләренең табигый берлеге һәм ул кешеләрнең иҗади эшләвен таләп ителә. Милләт бездән иҗади эшчәнлек көтә, хөрмәтле ханымнар. Без белергә тиеш, теләсә нинди халыкның тарихының үз урыны, үз кадере бар. Җир йөзендә 5 меңләп этнос яши. Шуларның бары 180 генә үз дәүләтләренә ия. Ләкин аларның һәрберсенең иреккә омтылышын туктату мөмкин түгел. Тукай татарларны дөньяның иң алдынгы халыклары белән рәттән күрергә хыялланган. Алдынгылар дәрәҗәсендә булу өчен алар дәрәҗәсенә күтәрелергә кирәк. Һәр чак истә тотарга кирәк. Без һәр вакыт әйтәбез, Сибир татарлары, Астрахань татарлары, Казан татарлары, Самара татарлары. Ләкин без бер халык. Дәрдман әйткәнчә, татарлыктан татар гар итәрме? Кеше үз исемене инкар итәрме? Татарлыктан татар углы татармын, татар түгел димә, башыңны ватармын ди. Кемнәр без татарлар үз җаныбызны тыңлыйк. Әгәр бөтенләй телне белмәгән татар да, әгәр дә анда бер милли моңы кала икән күңелендә, ул үзен татар дип атый. Төрки гаиләдәге уртагыбызны онытмый, уртаклыгыбызны, кемнеңдер традицияларына иярмик. Шулардан ышкынып, үз-үзебезне дөньяга казанышлары дәрәҗәсенә чыгарырга мәҗбүр итик. Польша, Литва татарларын карагыз. 600 елдан артык алар моннан күчеп киткәннәр. Ләкин узган ел безнең халык монда килде. Халык монда булды, Польша татарлары. Татарлыгын белми, ләкин алар үзенең гырыф-гадәтләрен саклап калганнар. Шуңа күрә мин сезгә тагын кабат чакырам. Гырыф-гадәтләребезне саклыйк. Гырыф-гадәтләребез, йолаларыбыз безнең татарлыгыбызны кайтарырга ярдәм итәр. Һәм инде сүземне битереп, тел дигән төшенчәгә бер генә сүз әйтеп китәсем килә. Менә без тел дибез, күп сөйлибез. Телне сакларга кирәк. Бер генә мисал. Үрдәк каз. Каз каңгылдый, үрдәк бытылдый. Һәм аны берләштерүләрдә индоутка дигән кош ясадылар. Шулай бит? Индоутка нишли? Каркылдамый да, бытылдамый да, гыжылдый. Менә мин сезгә әйтәсем килә. Үз телебезне саклыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Безнең теләгебез менә шушы телебезне кайтару. Үзебезнең җаныбызга, калебезгә йолаларыбызны кертү, аларны саклап калу. Бергә булыйк. Рәхмәт сезгә. Сүзебезне Башкортстан Республикасы Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы рәисе һәм сүзебезне Башкортстан Республикасы Ак Калфак оешмасы рәисе һәм эшмәкәр Люция Ябир кызы Вафинага бирәгез. Менә бездә бик күп сораулар, оешманы ничек төзергә, нинди документлар кирәк, шул турда ул сезгә аңлатып китәчәк, чөнки аларның аерым оешмалары бар. Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Әле хәерле көн дигәндә ишетелмәде. Миңа соңгы вакытта бик шылтыратулар килә. Бер сорау бурычы күбебезне. Ничек юридик яктан дөрес итеп иҗтимагый оешманы законлаштырырга? Күбезгә мин җавапны бирәм. Кайберләрегез SMS-ка яза ничек эшләргә дип, телефон номеры гына. Әгәр дә шулай эшләйсез икән, кайсы регионнан икән, исемегезне булса да языгыз әле.
Бу сорау вакытлы сорау. 5-6 ел тамы 5-6 ел элек иҗтимагый оешмаларга зур бурычлар башланды, требованиялар. Бу политика аркасында да безнең оешмаларны башка юнсез оешмалар белән бутарга тырышучылар аркасында да. Шуңа күрә без үзебезне яклау өчен төп нигезле законлы кыйгазларыбыз булырга тиеш. Нәрсәдән башларга? Минемчә, башта сез бит инде конференция җыясыз, җыелыш җыясыз да, шунда уйлыйсыз бит инде оешма ачабыз дип. Ул акыллы кына булмаска мөмкин, башка оешма булырга мөмкин. Но башта протокол кирәк. Протокол бик җаваплы кыягаз бүгенге көндә, чөнки ул сезнең документларыгызны Минюста тикшерәчәкләр, банкта счет ачканда тикшерәчәкләр. Бу вакытта сезнең җыелышка килгән кешеләрегезнең исем, отчестволарын полностью, адреслары полностью кирәк. Шуңа протоколда менә шушылар булсын. Бунсыз бик авыр булачак. Шушы протоколда рейс сойларга кирәк. Уставны утвердить, юридик адресны билгеләү. Менә шул протоколыгыз белән Минюстка уставыгызны илтеп бирәсез. Министерство юстиции моны тикшерә. Бу политика оешма түгел, бу иҗтимагый оешма, бу хатын-кызлар оешмасы, бу безнең милләтне саклау оешмасы дигән тикшерәләр. Безнең Башкортстанда бу 3 айга сузылды. Ну, аларның ул кыягасыз бер каяда барып булмый. Минюстан бу кыягызны алганнан соң барасыз салым оешмаларына, аннан аласыз үзегезгә ИНН, ЮГРЮЛ дигән документларны. Иң кызыгы башлана инде банкка счет ачу. Банкта шул Минюст шикелле үк барыбер шушы сезнең җыелышта катнашкан кешеләрегезнең адресларын тикшерәләр, счет ачалар. Счет ачканда тагын бер мөһим нәрсә бар. Без бит инде көнне буена акча белән эшләмибез. Ярдәм итсәләр безнең акча бар, булмаса юк. Шуңа банкта һәр вакыт әйтергә кирәк. Безнең акча постоянно булмый, безне особый учетка куегыз. Ул шулай әйтмәсәгез, сездән ой сайын акча алачаклар за обслуживание. Менә шушылар. Ну, бүлекчәләр белән эшләүне уставта карарга кирәк. Елдан ел мин уйлаймын, инде күп бүлекчәләр барлыкка килер сездә дә дип. Әгәр дә бу уставта тагын карап үтәргә кирәк. 2 варианты бар бүлекчә белән эшләүнең. Беренчесе, бүлекчә үзе менә шушы бүтән документны үзе җыеп эшли. Бу авырга туры килергә мөмкин. Шуңа күрә менә без Башкортстанда безнең бер төп оешмага бүлекчәләрне районнарда ачтык. Безнең хәзер 22 районда бүлекчәләребез бар. Алар безнең исемнән эшлиләр. Барыбер протоколлары бар, но безнең доверенность белән эшлиләр. Ул җиңелрәк эш алып барыр өчен. Ну, налог органнарына учетка башлау белән сезне статистикага информация китә, архивка информация китә, отчетлар китә бит инде. Отчетларны вакытында бирергә кирәк. Бер тиен акча кермәсә дә бирергә кирәк, чөнки отчет бирмәгән өчен дә штрафлар бар. Менә шуларны искә алыгыз. Әгәр дә ниндидер ярдәм кирәк икән, шалтыратыгыз, мин сезгә ярдәм итәргә тырышырмын. Ихтиярыгыз өчен зур рәхмәт. Бергә булыйк. Сау булып торыгыз. Бик зур рәхмәт. Зөфия Забирна. Хәзер сүзне Швециядагы Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Зеттерлунд Әнүзә Гимдулла кызына бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез? Искитмәле матур ханымнар, искитмәле чәчәкләр, язгы чәчәкләр сымак залда утырган ханымнар. Барысы белән дә күрешергә өлгермәдек әле. Шуның өчен менә мин моннан исәнләшәм барыгыз белән дә. Сезгә күп сәламнар Швеция татарларыннан.
Швециядан гына түгел, әле күптәлгенә очрашып уздык. Лондонда булган безнең конференцияда, анда да татарлар белән, татар хатын-кызлары белән очрашып сөйләштек, һәм дә алар миңа әйттеләр, бездән дә сәлам әйт әле дип. Ак калфаклы күркәм халык, безнең татар кызлары, күзләрендә изге өмет, мөлаемдер йөзләре. Ал калфакны кигән һәр чак күркәм якты ханымнар, тик аларга бирелгәндәй барлык асыл сыйфатлар. Зыялылык һәм горурлык, иплелек һәм уңганлык, гадиллелек һәм шул ук вакыт илаһидай бөеклек. Ак калфактай, аппак әле, саф һәм якты ниятләр, башкарабыз матур эшләр, теләп изге теләкләр. Эшләребез яңгырап торсын, озын гомерле булсын, милләт рухы, хисе белән күңел түрләре тулсын. Ак калфак дигәч тә күз алдына мөлаем, тыйнак, сабыр, горур, гүзәл матур хатын-кызы килеп баса. Чынлап та безнең хатын-кызларыбызда татар хатын-кызларында гына була торган асыл сыйфатлар бар бит. Бу сыйфатлар аларны бик гади дә, бу җитмәслек илаһида итә, әлбәттә. Тагын ак калфак, ул зыялы татар хатын-кызларының баш киеме. Аның кыйбласы аклык, сафлык, яхшылык, яктылык. Татар хатын-кызларының менә шушы берлегенең шушы исемне ак калфак исемен йөртүе очраклы хәл түгелдер дип, менә без барыбыз да шушында ышанабыз. Шулай бит, кызлар. Бу берлекнең төп максаты хатын-кызларыбызның дәрәҗәсен күтәрү, хезмәт җимешләрен, уңышларын халыкка җиткерү, талантлы сәләтлеләрне, уңганнарны эзләп табып, башкаларга үрнәк итеп күрсәтү. Уңганнарны, сәләтлеләрне, талантлыларны эзләп табып, аннан соң аларның уңышларына сөенә белү, бергәләшеп, мактай да белү кирәк. Аларның рухларын да күтәрү белергә кирәк, бергәләшеп шулай җыелышып. Тормыш каршылыкларына каршы тора алу, ярдәмгә аеруча мохтаҗ хатын-кызларыбызга, балаларыбызга, гаиләләргә ярдәм кулы сузу. Менә шушы бөек вазифаны өстенә йөкләп алган һәм искиткеч матур итеп башкарган Кадрия Раисовнага без зур рәхмәтлебез. Менә шушында җыелышып, танышып, аралашып, күпме дуслар табабыз, күпме рухыбызны, милли рухыбызны байытабыз. Ул менә шушында җыелырга мөмкинчелек биргәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Тик хатын-кызлар гына берләшеп, киңәшләшеп, кулга-кул тотышып көрәшкәндә генә җиңә ала бит. Бер кемгә дә сер түгел, һәрбер буталчык авыр замананың бүтән авырлыгы иң элек хатын-кыз җилкәсенә төшә бит. Бүтән хәсрәт иң элек хатын-кыз йөрәгенә кагыла, чөнки хатын-кыз ул һәр вакыт тормыш үзәгендә, ул ана да, ул ир хатыны да, ул хатын-кыз да, ул хуҗабикә да, ул әле хезмәт алдынгысы да. Ничек шул тормыш авырлыклары, мәшәкатьләре эчендә сынмый, сытылмый, үзеңне, гаиләңне, якыннарыңны саклап калырга, шул ук вакыт мөлаем, тыйнак, сабыр, горур, гүзәл хатын-кызы булып та калырга кирәк. Чит илләрдә яшәүче татар хатын-кызларына аерымча икеләтә, эшләтә авыррак дип шутлыйм мин хәзерге көндә шул тормышта үзем кайнашкач. Үз илемдә истиналары да ярдәм итә. Үз илемнең бәрәңге бакчасы да хәтта матур булып күренә дип җырлыйлар бит. Шулай бит. Чит илдә
Телисеңме, юкмы? Шул илнең тәртибен, торышын, телен, кагыйдәләрен, яшәешен үзләштерү генә түгел бит әле. Үз телеңне, ана телен, милләт рухын саклап калырга, югалтмаска, балаларыбызга, яшьләребезгә сеңдерергә тапшырырга да кирәк. Европа илләрендә яшәүче татарлар белән аралашырга туры килә безгә. Менә безнең бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме буенча оешкан Европа татарлары альянсында шулай җыелышабыз, илдән илгә йөрибез, бер-беребезнең эшләрен күрәбез, бер-беребезнең уңышларына сөенәбез һәм дә бер-беребездән үрнәк алабыз. Алар дөньяның төрле почмагыннан җыелган. Менә шу Европа илләрендә торган татарлар. Алар төрле илләрдән килгәннәр, үз сәбәпләре әлбәттә бар. Анда килүләренә, торуларына. Һәм дә күбесенең иң зур, иң беренче проблемасы ул телне белмәү. Татар телен белмәү. Татар гырыф-гадәтләрен күбесе белми. Әйе, Татарстандан килгәннәре, алар инде белә, Аллага шөкер. Ә менә чит өлкәләрдән килгәннәре, алар белми телне. Бу аларның гаебе түгел. Әлбәттә, без бит сибелгән татарлар халкы. Сибелгән генә түгел, сөрелгән дә татарлар халкы. Тарих, замана вакыйгалары, тормыш үзгәрешләре сәбәпче булган, нишләп аларның ата-бабалары үз җирләрен ташлап, үз йортларын ташлап, чит илләргә чыгып китәргә мәҗбүр булганнар. Менә Чиләбе өлкәсеннән татарлар Ульяновск, Нижгород өлкәләреннән Башкортстан татарлары бар дибез бит әйме. Аларның үзләренең тарихлары үзенә башка, һәрберсенең. Сибир татарлары, Кырым, Кытай, Финляндиядә яшиләр бик күп татарлар һәм аларның иң көчлеләре генә. Әнисе йомгаклыйбыз ярым. Аларның иң көчлеләре генә, иң бай рухлылары гына үзләренең телләрен саклап калалар. Менә шуңа да карамасын, икенче проблема чит илдә яшәгән татарларның икенче проблемасы. Алар компактны бер илдә дә компактны яшәмиләр. Алар таркалганнар, һәрберсе кайда урынлаша алган, шунда урынлашкан. Шуның өчен менә җыелышулары бик авыр. Бер генә төркем бер илдә булырга мөмкин түгел, ул 15ләп төркемдә булырга мөмкин. Әмма ләкин шулай аңа да карамастан җыелышка сәбәпләрен табып, җыелышып, аралашып, бергә-бергә бәйрәмнәр уздырырга сәбәбен табып торалар. Арасында милли рухлы, көчле милли рухлы җитәкчеләр дә табылып куя, өндәүчеләр дә табылып куя. Алар турында бик күп итеп сөйләргә була. Менә әз генә сөйләп китәргә рөхсәт итсәгез, Йомгаклыйбыз әнизәрем. Йомгаклыйбыз. Жара. Не тапшырыгыз, ниләр материалларыгызны тапшырыгыз ярыймы? Жара. Менә Ригада китап чыгардылар, Рига татарлары. Бик матур, ул халкым диеп типкән ике йөрәк дип атала. Карарсыз теләгегез килеп тагы да. Мин сезгә бер кичле генә бер теләгем яз җитә. Әйдәгез кызлар, балкытып яшәйгәле бу дөньяда. Бер-беребезгә хуп күреп, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер көнчеллектә калмасын араларыбызда, кулга-кул тотышып, дус булып, тату булып, чәчәкләрдәй балкып яшәгән чакта гына без көчле халык. Шулай бит. Бер кичкенә генә шигырем. Яшәреп, сөенеп, һәр көнгә сөенеп, мин яшим дөньяда. Язларны балкытып, күзләрне шаулатып, мин һаман үтәсе юлларда. Яшәрәсең диләр, яшәешем гөлләр. Картаерга юк шул вакытым. Яңа балкышлар, мин ашыр йолдызлар, көтә тагын менәр тауларым. Барыбызның да шулай булсын. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур.
Хәзер менә без тел дибез, кайбер әйтә, без шәһәрдә яшибез, шуңа телне онытабыз диләр. Кайберәүләр чит җирләрдә яшәп тә үзенең телен онытмый. Менә шуңа күрә без бүген чыгыш ясарга КФУның Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр, тарих һәм шәрихне өйрәнү факультетының татарны өйрәнү һәм тиркология кафедрасы мөдире Гыйләҗев Искәндәр Аяз улын чакырдык. Ул безнең язучыбыз Аяз абыйның улы. Әйдәгез. Һәм бик сокланып, монда Нәкый апа килде микән, әнисе, ике кызлары, һәм 3 егете Аяз абыйның үзе сөйләп китер, алар бөтенсә татар телләрен бик камил беләләр. Хәерле көн, хөрмәтле хатын-кызлар, туташлар. Вакыт аз. Менә мин хәтта таймерны таштырдым. 7 минут дигәч, 5-7 минут дигәч 7 минут куйдым, әйеме? Аннан артык сөйләмәскә тырышырмын. Монда бу мәҗлескә, бу җыенга мине Кадирия ханым чакырган вакытта мин бераз аптырап калдым. Бу мөнбәргә менеп, мин акыл сатырга тиеш булып чыгам икән. Менә шулай эшләргә кирәк, менә шулай эшләргә тиешбез дип әйтергә бер дә теләгем юк. Чөнки без инде залда утырган җегетләр исеменнән элеккәнсең икән инде әйдә сөйлә. Ничек? Беләсезме? Менә соңгы 20-25 ел эчендә без һаман кирәк, тиеш дип сөйлибез, ләкин күп нәрсәләрдә без һаман бер урында торабыз шикелле. Менә мин үзем бу җыенга килгән вакытта әзме күпме үзебезнең гаилә тәҗрибәсе турында берничә сүз әйтәсем килә. Бәлки кемгәдер файдалы булыр, бәлки кемгәдер, мин монда инде батырчылык итәм, гыйбрәт булыр дип әйтергә, бәлки кемгәдер ниндидер әзрәк кенә хәтерендә калып мисал, үрнәк булыр. Беләсезме, менә сезгә бәлки гаҗәп булып тоелыр, ләкин минемчә телне саклау авыр нәрсә түгел. Без бит һаман сөйлибез, дәүләт эшләргә тиеш, хөкүмәт эшләргә тиеш, һаман сылтыйбыз кемгәдер, әйме? Дәүләт вәкилләренә сүз бирәбез икән, алар әйтәләр, гаилә тиеш, гаилә эшләргә тиеш дип. Соң кем тиеш соң? Без үзебез тиеш бит. Шуңа күрә менә әзрәк кенә үзебезнең менә без инде хәзер шәһәрдә туып үскән, Казанда, рус мөхитендә үскән 3 буын, әйме? Шушы 3 буын турында сөйләсәм, бәлки файдалы булыр дип, әйме? Менә мин үзем 60-нчы елларда үстем Казанда. Ул вакытта Казанда татар мәктәпләре дә юк, бер генә мәктәп бар иде, әйме? Һәм бер мәктәп интернат. Ул вакытта татарча сөйләшүче кешеләр урамнарда артык күп очрамый иде. Һәм ничектер безнең гаиләдә шулай куелган иде, татарча сөйләшү табигый бер нәрсә. Менә шундый бүленеш бар иде. Өйдә татарча, балалар бакчасына барасың, мәктәпкә барасың, русча. Һәм безне беркемдән итмәде, кысмады да, нитмәде дә, әйдә кыйнамады да татарча сөйләш дип. Табигый, ничектер ул менә шулай оешты ул безнең гаиләдә. Менә безнең әни монда утыра, әйме? Аллага шөкер, исән сау. Һәм менә без шуннан соң, менә мин 4 яшьтә киттем балалар бакчасына, бер авыз сүз русча белмәгән килеш. Балалар бакчасы әлбәттә русча инде, әйме? Һәм русча өйрәндем. Аннан соң мәктәптә русча укыдым, рус мәктәбендә укыдым. Монда безнең әнинең төп максаты иде яхшы укытучы булсын дип, яхшы укытучы тапты. Беренче 4 класс өчен, башлангыч мәктәп өчен. Шуннан соң мин менә шул хәтердә калган диктантларны мин рус балаларына караганда яхшырак яза идем русча. Һәм безнең укытучы һаман әйтәдер: "Менә Гилязов, вот он татарин, лучше вас пишет" дип. По-русски грамотнее пишет дип. Шуннан соң менә ничек татар телен гаиләдә саклап калдык дип әйтәм мин. Тагын нинди бер нәрсәгә игътибар итәсем килә. Татар мәдәниятенә игътибар. Ниндидер чараларда катнашу. Без менә театрга йөрдек. Менә бу бинада заманда бит Камал театры. Мин инде 60-нчы еллар уртасына үзем менә кичкенә чактан ук шушы залга килеп сокланып утырадыр идем, спектакльләр карап. Ниндидер чаралар, концертлар, аралашу. Беләсезме, бик әһәмиятле ул туганнар белән аралашу.
әби бабайлар белән аралашу азмы күпме сиңә ул балага. Менә безгә шулай сиңгән ахырсы. Biz бит белем алмадык татарча. Мин менә мәсәлән минем мәктәптә 1 сәгать дәрес булмады татарча. Шуны ничектер иштән килеп керә ул сиңа ул шундый милли рух дип әйтимме, милли ниндидер ныклык дип әйтимме, әйме? Шуннан соң инде ярар китап укыйсың, аннан соң ничектер тарих белән кызыксына башлыйсың. Менә ул минемчә ул ихтыярсыз сиңергә мөмкин балага. Баланы көчлисе түгел. Бала белән менә хәзер ярар мин инде әллә кайтып китергә мөмкин. Үземнең балаларым турында әйтәм. Минем 2 кызым бар. Ярар алар үскән вакытта гимназиялар инде татар гимназиялары мәктәпләре булды. Алар икесе дә татар гимназиясендә укый башладылар. Аннан соң олы кызым төрек лицейында укыды. Кичесе шул татар гимназиясын тәмамлады. Минем кызларымда да шундый бер качандан да сорау тумады. Нормаль табигый күренеш шикелле. Без алар белән татарча сөйләшәбез. Алар үзләренчә аннан соң дөньяга чыгып китеп русча сөйләшәләр. Акцентсыз нисез. Балалар бакчасына баргач минем олы кызымны тәрбиячесе Маржа хатын иде. Ул әйтте безгә: "Вы с ней только дома по-русски разговариваете, она у вас совсем не умеет говорить по-русски", ди. Мин күлдем, елмаеп кына куйдым. Сөйләшмәдек. Шуннан соң бер атнадан соң шул тәрбияче безгә әйтә: "Вот сразу видно, что вы с ней по-русски начали говорить", ди. Она уже ди отлично начала понимать, ди. Беләсең, ул нормальный күренеш дип саныйм мин. Менә шуннан соң хәзер менә оныкларым, Аллага шөкер, минем хәзер 2 онугым бар, 2 кызымның да берәр егет дип әйтик инде. Олысына 6 яшь тула тиздән, кичесенә менә күптән түгел генә 3 яшь тулды. Менә һәр олы онугымның тәҗрибәсе дип әйтик инде. Ул да шулай аң теле татарча ачылды, татарча сөйләшә. Әлбәттә, хәзер балалар бакчасына йөри башлады, рус балалар бакчасына. Проблемалар бар әле, русча акцент белән сөйләшә. Кайберәүләр куркып куялар. Менә баланың акценты булачак, ничек инде ул укыр мәктәптә. Җәмәгать булмый бер качанда акцент. Ул бала үзеннән үзләштерә, рус мөхитендә үсә бит ул. Шуңа күрә менә хәзер ярый, ул бала хәзер русча сөйләштерә башлады инде, әйме? Ул инде менә хәзер, ярты ел балалар бакчасына йөри, русчасы бар инде, балалар белән аралаша үз дәрәҗәсендә, әйме? Кайткач өйгә кай вакыт русча кыстырып җибәрә берәр җөмлә. Без аңа бер качанда теге кысып әйтмибез, татарча сөйләштек. Ничек улам? Шуннан китте бу малай, шундук тәрҗемә әйтеп, шундук татарчага күчә. Ул аңлый башлый, аңа сеңә ул. Менә шул вакытта таләпчәнлек булса, ниндидер максат кую булса, минемчә монда бернинди авырлык юк. Мин монда бары тик үз тәҗрибәм турында гына әйтәм. Мин монда беркемгә дә рецепт бирә алмыйм. Әйме? Менә бездә шулай булды һәм шулай бара. Менә минем кияүләрем дә шундый позициядә торалар. Алар иманлы егетләр, яхшы егетләр. Кызларым да шундый позициядә торалар. Минем кичә кызым шигырьләр яза татарча, әйме? Һәм оныклар да шулай үсәләр. Әле кичә оныгым русча аңламый. Һәм шулай булыр да, һәм шулай булсын да дип өметләнәм. Менә шуны әйтәсем килгән, җәмәгать, монда вакыт күп түгел. Шуңа күрә теге әллә ни юанча кирип китеп булмый. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Искәндәр әфәнде. Бик зур рәхмәт. Менә Нәкый апа, сезгә бик зур рәхмәт, Аяз абыйга бик зур рәхмәт. Шундый егетләр, алар 3 егет, 3-се дә саф татар телендә сөйләшәләр. Менә бик зур рәхмәт сезгә, килүегезгә, безне таныштыруыгызга. Хәзер сүзне Пермь өлкәсе Бардым районы Бардым гимназиясе директоры, шушы җирлекнең Ак калфак оешмасы җитәкчесе Исмәгыйлова Нурия Габдрахман кызына бирәбез. Рәхим итегез. Исәннәрмесез һәммәгездә? Менә тыңлап утыра торгач, доклад укуның файдасы булмас монда. Минемчә, без бүген аралашырга тиеш. Минем төбәгемдә ничек аерылып тора Ак калфакның эшләве? Нәрсә белән мин ярдәм итәләм башкаларга? Нәрсәне сез бездән үрнәк алып эшләясез? Һәм дә мин чыгышлардан үземә үрнәк алып кайтырлык чыгышлар тыңларга дип өметләнеп килдем. Пермь крае, Барда районы, бәлки ишетеп беләсездер ул. Без Пермь краенда иң берләшеп яшәгән татарлар, башкортлар. Менә барлык халыкның 96% безнең район төбәгебездә ул татар башкортлар тәшкил итә. Димәк,
менә шулай берләшеп яшәгәндә без күп нәрсәне эшли алабыз. Минем бүген чыгышым мәктәп директоры буларак, гимназия директоры буларак ике яклап сөйләрмен мин. Чөнки мәктәп эшен, балалар тәрбияләү эшен мин ак калфактан башка күз алдына китерә алмыйм. Ак калфак балалар тәрбияләүдән башка күз алдына китереп булмый минемчә. Нәрсә генә эшләсәк тә, нинди генә планнар корсак та, без һәр вакыт алдагы буынны ничек иттереп аларда телне саклау, гырыф-гадәтләребезне саклау, яшь буынга җиткезүне күз алдына китереп эшлибез. Нәрсә без белән аерылып торабыз без? Иң беренче бергәләп, иң беренче әйтергә кирәк, ак калфак оешмасында без укытучыларны күбрәк җәлеп итәргә тырышабыз. Чөнки укытучылар ата-аналарны да яхшы белә, халыкны да яхшы белә, аларның сүзе дә үтә, алар үрнәк тә булып торалар. Нинди генә чаралар үткәрсәк тә без укытучыларга таянып эшләргә тырышабыз. Һәм бу безнең нәтиҗәле эшне дә күрсәтә. Иң беренче бергәлектә гимназиябызда этно-мәдәни тәрбия программасын булдырдык. Нәрсә соң ул? Безнең күз аллавыбыз буенча без балаларда тәрбия итәргә тиеш, аларда телгә мәхәббәт, татар теленә мәхәббәт. Менә шуны югалтмасак без, алга таба гырыф-гадәтләребезне дә югалтмабыз. Барлык эшләгән эшләребездә безнең нәтиҗәле килеп чыгар. Менә күптән түгел генә без үзебезнең бик матур иттереп үткәрдек мәктәбе гимназиябызда күмәк җырлар бәйгесе. Русча әйткәндә битва хоров инде ул. Беренче сыйныфтан 11нче сыйныфка чаклы күмәкләп, сыйныфлап татар җырларын чыгып башкардылар алар. Анда кушылдылар ак калфаклыларда, ата-аналарда, уен кораллары белән әтиәниләр килеп уйнап, шул хәтле зур чара булды ул. Менә томакларга тыгыла шуларны, балаларны карап. Аларда бит шул хәтле зур талантлык, шул хәтле зур телек, аларны өйрәтергә генә кирәк. Дөрес юлга аларны бастырырга гына кирәк. Менә бу 11 ел эчендә балалар димәк, кимендә 11 халык җырларын белеп чыгалар дигән сүз. Аннан безнең шулай ук танцуют все, дип әйтәләр бит, күмәк бию бәйгесе. Ул фольклор бәйрәмнәре. Алар бар да 1нче сыйныфтан 11нче сыйныфка чаклы баралар. Һәм дә менә шушыл программада язылган инде 1нче сыйныфтан 11нче сыйныфка чаклы бүленеп бирелгән. 1нче сыйныфта әкиятләр турында сөйли башласак, менә чыгарылыш сыйныфларында уже алар җитдирәк мәсьәләләр күтәрәләр. Научный практический конференция дип әйтәбез инде без үзебезнең төбәкне өйрәнү буенча, безнең гырыф-гадәтләрне өйрәнү буенча, телебезне саклап калу буенча язма эшләр әзерләп, алар конкурсларда, бәйгеләрдә катнашалар. Менә шушы эшләрне без системалы рәвештә ак калфаклылар белән бергә эшлибез. Әлбәттә, улы апаларыбыз өчен безнең менә шундый түгәрәкләр, күп кенә түгәрәкләр эшли. Әле генә бездә бик яшь кенә ханым кайтты үзебезнең төбәктән. Менә аяк киеменнән башлап калфагына чаклы үзе әзерләп эшли торган ханым, хәзер калган ханымнарны да өйрәтә ул. Шигүгә дисезме, рәссамгә дисезме, валяние. Ничек дип атала? Тукыма. Валяние. Киез, әйеменә киездән үзенә үз киемнәре киеп эшләргә белә торган ханым, хәзер калганнарын да өйрәтә башлады инде. Тиккән милли киемнәрен, тиккән милли баш киемнәрен, үз киемнәрен һәммәсендә безгә өйрәтә. Менә ул бик зур таяныч булып яшәле ул, 22 яшь кенә аңа. Димәк, яшь буыннарда да шундый безнең теләкчәнлек бар, өметләр бар. Иң зур эшебез менә булды инде былтыргы елда Габдулла Тукайыбызның 130 еллыгына безнең гимназиябызга Габдулла Тукай исеме бирелде. Ул тик тималга гына түгел, чөнки Тукайыбызның бабасы Зиннатулла бабай безнең бардадан.
Һәм дә менә 26 апрельдә без зур чара үткәрергә итәбез. Аның туган көне һәм безнең гимназиябызга Тукай исеме бирелү уңаеннан Татарстаннан да күп кенә кунаклар чакырдык. Әлбәттә, бу безнең барча эшебездә ак калфаклар белән бергә эшләнелә. Сез безне карап аласыз, таныша аласыз сайттан. Ак калфакның ВКонтакте без бар. Андагы барлык эшләр, барлык документлар безнең шунда бар. Минем шулар. Рәхмәт тыңлавыгызга. Презентациям докладым буенча барадыр, мин докладны сөйләмәдем. Бик зур рәхмәт. Бер генә минут, Нурия Абдрахмановна. Барда әйбәт, чыннан да Пирим өлкәсе барда, ул безнең өчен Татарстан эчендә, татар халкы эчендә аерым бер өлкә. Сез татар халкына җырчыларны да, композиторларны да, шагыйрьләрне дә барсын да биреп торасыз. Рәхмәт шушының өчен. Ләкин бер генә менә күп сөйләдегез, матур эшләрегез турында. Җитешмәгән бер ягыгыз бар. Хатын-кызларыгыз балаларны бик аста буа. Бала тапмыйсыз, нишләптер белмим. Әнә ике саналу арасында берсендә 136 мең булган, икесендә 110 мең. Әгәр дә булай барса, барда юкка чыгачак тагын киләсе 50 ел эчендә. Менә шушы мәсьәләне төп мәсьәлә итеп куйсагыз, бигрәк тә яшьрәк хатын-кызларга бүген татар дөньясында 5 бала табу инде ул матур күренеш әйе. Бик сирәк эшли торган идек. Элек заманнарда күп булган, бер чорда бөтенләй булмады. Менә хәзер инде Аллага шөкер дип әйтик, бу тормышта аяклары белән нык басып торган эшмәкәрләрдә, интеллигенцияда менә шушы күренеш күзәтелә. Безнең менә форум исеменнән һәм әлбәттә үзегезнең исеменнән Пирим кызларына әйтегез, балаларны күбрәк тапсыннар иде. Тәнкыйтегез бик урынлы. Ул минем докладымда булырга тиеш иде. Безнең халык саны татарларның кимүе. Ул без аны беләбез, аның өстендә эшлибез. Бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Әмінә хәзер сүзне біз Оренбург өлкәсіне искә алдық. Оренбургта безнең ак калфак җитәкчесе булып, хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе булып, Оренбург шәлләре оешманың генераль директоры Альбина эшли башлады. Һәм бик актив эшчәнлек башланып китте анда. Менә Альбина, ул безгә Оренбург җирлегендә балаларны һөнәрчелеккә өйрәтү. Нәкъ алар шуңа басым ясый башладылар. Балалардан башлау, ул һөнәрне балаларга биреп калдыру. Безнең төп эшләребезнең берсе булып тора идегез. Хәерле көн, хөрмәтле президиум, Ринат Җаварович, хөрмәтле милләттәшләр, сезгә Оренбург җирлегеннән Оренбург татарларының кайнар сәламын алып килдек. Оренбург өлкәсенең ак калфак хатын-кызлар оешмасының үзенең актив эшчәнлеген 16 еллардан башлады. Бүгенге көндә исә эш төрле юнәлештә бара. Шул юнәлешләрнең берсе Оренбург җирлегендә элек килгән чын татар һөнәрчелеген, шәл бәйләү һөнәрчелеген саклау һәм яшь буынга тәкъдим итү, өйрәтү. Еллар үтә, әмма бу кәсеп белән шөгыльләнү бүгенге халыкның көнкүренеш чарасы булып тора. Һөнәрленең улы алтын, һөнәрле кеше бай кеше дип юкка гына әйтмәгәннәр. Бүгенге тормыш дәрәҗәсе кешенең тырыш хезмәт җимеше. Хезмәт ул кешене туйдыручы да, киендерүче дә. Яшь буын һөнәри эшчәнлектә ярдәмгә мохтаҗ. Бүгенге компьютер артыннан тормаган, гаджетлар кулыннан төшермәгән замана кызларының кул эшенә ничек өйрәтелә? Балаларга бу һөнәрне яшеп чыганлыгы булуын аңлату, уйланырга, эзләнергә, үз алларына максат куеп яшәргә өйрәтүне күз алдына алдык та, күз алдында тотып, без эшкә керештек. Бүгенге көндә эшебезне нәрсәдән башладык соң? Иң элек кызларны шәл бәйләргә өйрәтү өчен түгәрәкләр ачкан идек. Бүгенге көнне Сакмар район, Татарбар каласы һәм Сарыташ районы Рәдүт авылында мәктәпләрендә шәл бәйләү сыйныфлары булдырдык. Балаларның яшьләре дә төрле. Мәсәлән, Татарбар каласында 10 яшьтән алып 14 яшькә кадәр, Рәдүт авылында 7 яшьтән алып
Безнең барлыгы 142 бала укый. Аларның ураларында хәтта 2 малай да бар. Бу малайларны кызыксындыру белү безнең үзебезнең бәләкәй генә җиңүлек дип уйлыйм. Сорасам, син нишләп шәбәйләргә килгәнсең малайдан сорасам, минем әтием шәбәй иде. Мин нишләп бәйләмәскә тиешти? Менә шулай әйтәләр, беләсезме? Безнең шул сыйныф атнасына 6 сәгать эшли. Аларны укытыр өчен эшкә иң яхшы укытучыларны алыр. Осталарга хезмәт хакын түләүне Оренбург шәһәр предприятиесе үз алдына алды, үз өстенә алды. Балалар өчен эш кораллары, ышчыклар, тораклар, әйберләр бирдек, шима белән тәэмин итеп торабыз үзебез. Бу сыйныфта балалар һөнәрнең бөтен процессына өйрәнәләр. Үз куллары белән башта мамыкны юалар, тарыйлар, үзләре ирләп, иеп ясап кына, аннан гына миллиметрлы кәгазьгә рәсем төшеп бәйли башлыйлар. Атаклы бәйләүчеләрне чакырып, мастер-класслар уздырабыз. Алар балаларны кызыксындыру максатыннан үзләренең тормыш юлларын, ничек эшләр бәйләүләрне өйрәнүен шуларны сөйләр башлап, аннан соң яңа рәсемнәр өйрәтеп, эшне тапшырып башлыйлар. Оренбург шәһәр предприятиесенең дебет эшкәртү цехына экскурсиягә алып барабыз. Анда балалар үз күзләре белән, куллары белән дебетне иектетеп, юып, буярга өйрәнеп кайталар. Шимал эшкәртүнең яңа ысуллары белән танышалар. Машина белән җип ирләргә өйрәнәләр. Сыйныфка килгәндә әле балалар энәдә тота белмиләр, инде бүгенгесе көнне шәленең каймаларын уж бәйлиләр. Авылларда Оренбург җирлегенең ак калфак бүлекчә җитәкчеләре шушы һөнәрне популярлаштыру максатыннан чыгып, балалар өчен шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел дигән бәйге уздыра башлыйлар, аларны традициягә керттеләр. Беренче булып бәйрәмне Переволодск районы 1-нче Зубачи авылы уздырды. Менә мин үзем Ассоциация народных художественных промыслов России оешмасының әгъзасы буларак, иң сәләтле балаларны Мәскәүгә молодые дарования конкурсына алып барам. Алаберсонсында булдырам. Планда яң уку елы башлану белән тагын шундый сыйныфлар ачу. Без әлеге эшебез белән бик канәгать. Чөнки бернигә карамастан эш куарлар гаять мөһим бурычны үти. Татар авылы саклануга үз өлешен кертәләр. Мамык шәлләр исә нык җипләр кебек сала тормышын бәйләп тора. Таралмасын өчен. Оренбург өлкәсенең горурлыгы булган шушы тармак хезмәткәләренең бу төп теләге. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Менә безнең бер 60 кыз анда булды, күреп кайттылар, балаларын бәйләгәннәрен күреп кайтты бөтенсен. Бик зур рәхмәт. Уңышлар. Хәзер сүзне Мәскәү татар мәдәният үзәгенең рух продюсерлык үзәге генераль директоры, Мәдинә ансамбле җитәкчесе, Мәскәү шәһәре Ак калфак оешмасы рәисе Фатихова Наилә Әсхәт кызына бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, кадерле кунаклар, газиз милләттәшләр, хөрмәтле Ринат Зинурович, хөрмәтле кунаклар, президиум. Сезне бәрем безнең чын күңелдән котлыйм. Кайнар салям сезгә Мәскәүдән, Мәскәү татарларына. Мин татар хатын кызы булуыма бигрәк тә горурланам. Аллага шөкер. И үземнең чыгышымда башкарам җыр белән. Сивелгән без, таралган без күпме халык, табышканга бәхет тыеп без куандык. Йөрсәк тә без татар диеп уттай янып, без үлмәдек, без уйландык, без уяндык. Югалтмагыз татулыкның бер теген, йөзне тотып бул тормышка яши бүген. Татар дигән уйны күңелләргә салыйк, без үлмәдек, без уйландык, без уяндык. Акәремнәр, назлы гөлләр бер бакчада,
Төпләреннән айырмагыз ничек сада. Хәтердә бар киләчәген уйлый халык. Без үлмәдек, biz uyandık, biz uyandık, biz ölmedik, biz uyandık, biz uyandık. Рәхмәт. Рәхмәт. Biz Мәскәү татарлар, Мәскәү оешмасы Аккалфак сездән үрнәк алабыз. Рәхмәт сезгә. Эшебезне шулай фестивальләрне, балалар фестивальләре үткәрәбез. Шушы җирендә Назифа Каримова сүзләренә язылган җырны безнең Мәскәү татарларының бүгенге тормыш турында җырларда, шул җырда бик дөрес язылган. Без шулай торабыз. Чит илләрдән кайда гынан килгән татар Мәскәүдә яши. Без аларны ештырабыз, хатын-кызларны безнең үзебезнең оешмабызга эшлибез. Экранда сез хәзер безнең Мәскәү Аккалфак оешмасының бу елдагы эшләрен күрәсез. Менә балалар өчен без күп эшлибез. Балалар фестивальләрен үткәрәбез. Энҗе бертекләрен фестиваль национальных хоров. Тагын безнең бер фестивалебез хәзер эшләргә башлады. Гаилә җырлый. Гаилә коллективлар җырлыйлар, бийләр, уйныйлар милли инструментларда. Тагын без зур Мәскәү фестивальне Мой дом Москва под эгидой московского правительства февраль айында үткәрдек. И шушы фестивальне пятикратная чемпионка мира, заслуженный мастер спорта по синхронному плаванию Анися Ольхова алып барды. Ул безнең оешмасының агзасы. Ул билет килергә тиеш иде. Аның Олимпийский комитет совещание как раз в эти дни устроил. И вот шулай килмәде, билетларны кире бирде. Очень жалко. Тагын без һәр атнада үзебезнең милли татар үзәгендә шундый атказанган хатын кызлары белән очрашу үткәрәбез. Безнең шундый яхшы батыр хатыннар, талантлы. Рима Шарифовна Карачурина, врач, заслуженный врач Российской Федерации. Больше 20 лет она возглавляла Академию Сеченова. Ул хәзер залда, алкашларыгыз анарга. Замечательный человек. Тагын безнең Фаиля Салахиддинова улы үткәрде шундый безнең традициялар турында сөйләде безгә, ничек исем кушарга, ничек балага азан әйтергә, нинди традициялар, как себя вести вот во всех татарских традициях. Назифа Каримова, Дания Каримова, это тоже наш профессор, заслуженный врач России. 5 мартта без үткәрдек Калфак туен. Бик матур итеп безнең татар хатын-кызлары матур күрсәттеләр үзләренең киемнәрен. Тегүчеләр, модельерлар Галина Валиулина. Хочу сказать, что она инвалид детства. Шундый искиткәч модельләре беген ратушада сез аны күреп алырсыз. Аны бөтен дөнья модельләрен белә, иҗатын белә. Казанда ул беренче мәртәбә генә күрсәтә үзенең модельләрен. Карагыз, Светлана Габасова ул калфакларны түгә. И бүген выставкада сез аның иҗатын күрдегез инде. Тагын безнең Васильяр Эльмира, ул яулык Шарифовичка җибәргә, күл яулык җибәрде. Анда аның рәсемдә соборная мечеть, яңа мәчетебез. Красиво она ее не вышла. Матур итеп
шикте дайды. Тағын біз шушы біздің Аккалфак тойында біздің рәхмәт хаты білән Аккалфак актив хатыннарыбыз бөлекләнді. Алар бик яхшы итеп эшлиләр, батыр хатыннарыбыз. Өрнәк алабыз безнең предыдущий ораторлардан. Біз татар мәктәпләрендә укымадык. Мәскәүдә туып, безнең әтиләребез Мәскәүдә туган. Шулай җир аша, әдәбият аша безнең әдәбиятны саклыйбыз, телне саклыйбыз, җырлар аша. Ул безнең, наверное, единственный такой реальный способ. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа. Да, и белдерәсем килә рәхмәтләремне безнең активистларга. Алар баштан Мәскәүдә туып үскән хатын-кызларга: Гүзел Мубинова, Альфия Шәрәфетдинова, Нурия Мухамеджанова, Роза Сараева. Ул безнең бөтен эшләребезне менә интернеттан күрәсез. Аккалфак сайтларында, на всех социальных сетях Аккалфак Москва. Ул Роза Сараевага рәхмәтләремне белдерәм. Назифа Каримова, Зәмзәмия Сахабуддинова, Танзилә Хуснуддинова быел ул таныштыру клубын оештырган. Анарга да рәхмәт. Бөтен егетләрне, кызларыбызны таныштыра, Аллага шөкер. Зульфия Хабибуллаевага, Рима Гумеровага, Гүзәл Хуснуддиновага рәхмәтләремне белдерәбез. И хәзер март, апрель, май айында при поддержке правительства Московской области, это в губернаторскую программу Подмосковья мы включены, и при поддержке духовного управления мусульман Московской области, Мәскәү өлкәсенең 8 шәһәрендә хәйрия концертларын үткәрәбез Аккалфак мәдәни ансамбль белән. Менә аларга да бик зур рәхмәт. Әйттем инде, җырлар аша без татар телебезне саклыйбыз и әдәбиятны саклыйбыз һәм үстерәбез. Наилә, йомгаклыйбыз. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, хәерле гомер, хушыгыз. Хәзер сүзне тарих фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Биктимер вә Тәминә Әхмәт кызына бирәбез. Менә быел бик зур эш эшләнде. Тәминә апа ултырда үзе сөйләр. Фатиха Аитова музее 12-нче кызлар гимназиясында ачылды. Образы формалашкан хатын калфакларның тарихын укыдым да, менә шундый матур түгәрә калфакларны балык булмаган кызлар кигәннәр икән. Балык булган, яшем балык булгач, мондыйны кимәсәм дә жарар дип уйладым инде. Бәлкем акылым белән кер бара торгандыр, икенче чырашканда шундый калфак киеп килерме Алла бирсә. Рәхмәт, Тәминә апа. Без Фатиха апа Габделвали кызы Аитовага 1916 елны Аллага шөкер, мәгариф тарихында гына түгел, татар халкының бөтен тарихында бердән-бер хатын-кыз мәгърифәтчегә музей ача алдык. Ни өчен? Нәкъ менә Фатиха апага ачылды бу музей. Фатиха апа Троицкий шәһәрендә атаклы миллионер, хәзергеләр миллиардерлар дип әйтәлә торгандыр инде, сәүдәгәрләр семьясында туган кыз бала. Әтиләре, әниләре, бөтен туганнары татарның бөтен дөньясына атаклы. Аларның Варшава, Мәскәү, Түркстан, Кытай җирләрендә сәүдә йортлары булган һәм шушы сәүдә йортларыннан килгән доходларга алар татар мәгарифенә искиткеч зур хезмәт куйган кешеләр. Троицкийның атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарихыбызда Казандагы Мөхәммәдия, Оренбургтагы Хөсәйния мәдрәсәләре белән бер рәттән анда укып чыккан кешеләрнең югары белемле дип исәпләнгәннәр Совет властының беренче елларында. Фатиха апа үзе француз гувернанткалары тәрбиясендә үскән кыз. Дөрес, Совет власты вакытында ул язган: "Мин вакытында тиешле белем ала алмадым" дип. Нинди белем ала алмады икән дип кайвакытта уйлап куям Фатиха апага. Һәм Фатиха апа 18 яшы тулгач Казан байы, Казанның университет каршында оештырылган татар этнография археология җәмгыятенең гыйльми әгъзасы булып торган һәм Казан шәһәр думасының гласная депутаты булып торган Сөләйман Аитовка кияүгә чыга. Сөләйман Аитов та үзенең эшләре белән
татар халкына күрсәткән хезмәтләре белән Аллага шөкер билгеле шәхес. Һәм шуннан соң Казан губернасында 3 елга кабатланып торган ачлык вакытында 1887 елда Фатиха апа карый балаларга Казан губернасында ул вакытта миллионнар кешеләр яшәмәгәндер. Хәзерге шикелле Казан губернасында 154 мең кеше балык промысларында, Бакуның нефт промысларында, Сибир һәм Донбасс шахталарына эшкә киткәннәр. 8-9 яшьлек кызлар асраулар булып керергә мәҗбүр булганнар, тамак туйдыру өчен. Әминә алар барысы да әтиле балалар булганнар. Әминә тол хатын балалары, ялгыз кешеләр, нишләргә тиеш? Фатиха апаның шушыңа йөрәге әрнеп, ул шушы ятим балаларның, шушы хәерче балаларына мәктәп иештырып, аларга һөнәр бирергә уйлый. Һәм бу мәктәп ачыла 1897 елда. Шушы мәктәптә балалар чигү чигәргә, тегү тегәргә, читеккә эшләр тегәргә өйрәнә башлыйлар. Ул аларга материалны үз акчасына алып бирә. Сатыгыз ди, һөнәрле булыгыз ди. Монда 230 бала укый башлый бу мәктәптә. Һәм шушы 230 бала яңадан һич югында бер 200 балага әле бу һөнәрне өйрәткәндер. Фатиха апа шуннан соң 1909 елны бу мәктәпне 4 сыйныфлыга әйләндерә. Монда инде аш су ustaлары һәм башка һөнәр ияләре хәзерләнә башлый. 1914 елны бу мәктәп 9 сыйныфлыга әйләнә. Фатиха апа Сөләйман абый белән уйлашалар. Ни өчен безнең татар халкына үзенең гимназиясе юк? Татар егетләренә дә гимназия юк, татар кызларын әйткәндә юк. Алар шушы гимназияны оештыру теләге белән 3 ел буенча Берлин, Прага, Вен шәһәрләренә барып, шушындагы гимназиядәге кызлар гимназияларына кереп җирләр, андагы уку тәртипләрен өйрәнәләр. Һәм кайткан сайын уку әсбаплары алып кайталар үзләре белән бик күп итеп. Фатиха апа шушы гимназияны оештыру артыннан җыри башлый, әмма Казан шәһәрендәге чиновниклар аның эшенә аяк чалып торалар. Шул вакытта инде ул үзенең улы Исмәгыйльне ияртеп Петербургка бара, һәм Петербургта депутат, Казаннан килгән депутат Готнов ярдәме белән шәхси гимназия ачырга рөхсәт дигән кагазны алып кайта. 1916 елның 29 октябрендә бу гимназия ачыла. Укытучылары гына кемнәр генә дип әйтигәле. Укытучы Казанның булачак, тарихтан булачак Газиз Гыбайдуллин. Сез беләсез, Газиз Гыбайдуллин 1925 елны безнең бийек шәхесебез дип исәпләнгән Галимҗан Ибраһимовның талавына чыдый алмыйча китәргә мәҗбүр була Татарстаннан, Бакуда эшли башлый китеп. Аннан соң дин дәресләрен Нәкия Гайнуллин алып бара. Татар теле дәресләрен атаклы мөгаллимәбез Мәхруим Зафария алып бара шушы дәресләрне. Һәм география дәресләрен Казанның аңладым 5 минутым үткән икән. Һәм шушы гимназия 1918 елга кадәр эшли. 1918 елны Совет власты Фатиха ападан бу гимназияны тартып ала. Аның хезмәте беркемгә дә кирәк булмый. Йортларын тартып алалар. 1922 елда Сөләйман абзыебыз үлеп китә. Фатиха апа шулай итеп бер тиен, ярдәмчесез бер тиен пенсиясыз Совет властына өмет ала алмыйча 1942 елда балаларына күчеп, 2 баласы Сталин тарафыннан, Сталин репрессияләр вакытында репрессияләнә, һәм бер сорау үземә куям, ни өчен кешеләргә яхшы кешеләргә дөньяда урын тар икән дип. Икенче бер Суфия апа Жан Туринаны гына искә алып киттем, чөнки Фатиха апа шикелле кызларыбыз, халкыбызга хезмәт иткән шәхесләрбез бик күп, Аллага шөкер. Рус патшасы Петр I хезмәт итеп, үзенең исеменнән баш тарткан Александр Тевкилев дәресендә нәселендә үсеп чыккан Суфия апа Жан Турина бар. Моны башкорт хатыннары белә торганнардыр. Шул Суфия апа авылына барып, үзләренең именияләре урнашкан Килем авылына барып, кызлар мәктәбе ача. Ир балалар мәктәбе ача. Кыз балалар өчен Петербургка барып, 24 туку станогы сатып ала. 3 ай буенча өйрәнә һәм авылларына алып кайтып, менә шушы кыз балаларга һөнәрле булырга өйрәтә, тамагыз туяр дип. Шул Суфия апа 36 яшендә генә үлеп китә. Үлгән вакытында Рус кадет гимназиясендә укыган улы моны Уфа вокзалына озатырга төшкәч, үләсен белә ул Истанбулга китеп үлә. Авыр туфраклары җиңел булсын.
улым ди, бу безнең соңгы күрешүебез, балам ди, бүтән мин сине күрә алмам инде ди. Син шуны онта күрмә, балам, актык сүзем, син татар угылы. Татарлыгыңны онытма, татарыңа хезмәт итти. Кайсылар без әйтә белдек менә мондый сүзне. Әйтик әле без үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга бу сүзне. Онытмасыннар алар татарлыкларын һәм татарга хезмәт итсеннәр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер сүзне Новосибирск өлкәсе татар мәдәният үзәге клубы җитәкчесе Хәмзинә Рәшидә Камил кызына бирәбез. Балаларны милли рухта тәрбияләүдә җәйге ял лагерьларының әһәмияте. 3нче ел грант тотып, балаларны җыеп лагерьлар оештыралар. Шуның турында ул сөйләшәк сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле делегатлар, президиум. Новосибирск шәһәреннән кайнар сәламнарыбызны җиткерәбез. Минем чыгышымның төп максаты сезнең белән танышырга, һәм үзебезнең балалар, һәм яшьләр белән нинди эшләр эшлибез кыска гына сөйләргә. Новосибирск өлкәсендә 2 татар оешмасы нәтиҗәле хезмәттәшлек итә. Новосибирск өлкәсенең мөхтәрияте һәм өлкәсенең дәүләт мәдәният оешмасы. Ак Калфак мөхтәрият каршында эшләп килә. Новосибирск өлкәсендә 14,000 татар яши. Бөтен өлкә буенча 8 мәктәптә татар теле укытыла. Новосибирск шәһәрендә татар теле курслары һәм балалар өчен татар сәнгате студияләре эшли. Балалар студиясе эшли, татар дәресләре алып барыла, шулай вокал һәм иҗат дәресләре. Талантлы балаларны мирас ансамблена чакыралар. Мөхтәриятның һәм үзәкнең бөтен чараларында да актив катнашалар. Менә инде бер балалар бер зур проект эшлибез. 2нче ел рәттән Новосибирск өлкәсендә татар оешмалары балаларга татар профиль үткәрә смена Сибирь сандыгы, Сибирский сундучок. Проектның гамәлгә ашыра. Әлеге проект Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы гранты акчасына башкарыла. Новосибирстан, Новосибирск, Томск, Кемерово өлкәләреннән 25 бала катнашты һәм 5 укытучы сменада 11 көн бик тиз үтеп китте. Әлеге чара балалар шулай укытучылар, әтиләр күңелдә онытылмаслык изгеләр калдырды. Иртән балалар татар теле, көрәш дәресләре бирәләр иде. Татар бирәләр, татар җырлар иделәр. Татар килемнәрен ясарга һәм курчаклар эшләргә өйрәнделәр иде. Килемнәр ясау буенча дәресләр чатырда үтә иде. Әлеге чатырда балалар өчен татар хуҗалыгын күргәзмәсе эшләр килә иде. Балалар сменасында ахырына 7 татар җырын өйрәнделәр. Смена берничә бәйге үтте, татар кызы, татар егете. Традиция буенча сменаның азагында балалар сабантуе үткәреп булды. Бәйрәмдә әтиләре килделәр. Нәрсәдә 11 көндә эшне өйрәнделәр, шуны сабантуйда күрсәттеләр. Бик кызык үтте. Көрәш тә булды. Тегеп бирдек зурна батырга. Шәйләр, милли ризыклар. Шундый сменада балаларга бик файдалы булды. Минем 2 туганым, 2 бала туды сменада. Туганнар. Алар урыс гаиләдә яшиләр. Әтисе татар, инәсе урыс, әбиләре дә урыс. Мин алардан сорап торайдым, сез кемләр, татарлармы, урыслармы? Без урыслар дияләр иде. Сменадан соң сез кемләр дигән. Без татарлар барлыкланып әйтәләр. Әле бер сорау белән килделәр, әйтәләр. Без Пасхага урыс туганнарны котларга буламы безгә татарларга дип. Икенче проект яшьләр белән Сибирь татар яшьләр клубы бездә эшли. Безнең котларга да була, чөнки
елда тагын бер грант тоттык. Безгә 180 мең сум бүлеп бирделәр Сибирь сандыгына 3-нче тапкыр үткәрелгән. Яшьләр клубы исеме Алтын Йылдыз 16 яшь эшли Новосибирск өлкәсендә. Безнең яшьләр төрле юнәлештә чаралар оештыра һәм мөстәкыйль рәвештә аларны үткәрә. Шулай ук татарлар оешмаларына мәдәни мәсьәләләр чаралар үткәрергә ярдәм итәләр. Яшьләр эшлиләр, тартмыйлар. Күбесе намаз укыйлар. 7 гаилә 2 елда бездә шул яшьләр клубынан чыкты. Тату кечке гаиләләр. Өйләнештеләр. Киләсе елда 10-нчы Сибирь татар яшьләре фестиваль шул зур проект. Ул киләсе елда 10-нчы юбилейный фестиваль уже үтәчәк бездә. Урал ярыягында татар яшьләренең иң зур чарасы булып тора. Үткән елда милли мәдәни хәрәкәтнең активистлары Новосибирск өлкәсендә 9-нчы тапкыр очраштылар. Алар арасында Томск, Кемерово өлкәсе, Бурятия Республикасы, Татарстан, Казахстан, Алтай һәм Красноярск районыннан килгән яшьләр бар иде. Чараның географиясе елдан-ел киңәя. Бу елда делегатлар Екатеринбургтан, бер малай Туладан килде. Өйләнергә ишеткән Новосибирский даматур кызлар дип, ул фестивальдән бездә калды, Тулага кайтмады да. Активист булып катнашып йөри яшьләр клубында. Фестиваль беренче тапкыр Новосибирск өлкәсе татар мәдәният үзәгенең бюджет акчаларына түгел, өстәмә эш грант акчаларына үтте. Новосибирск өлкәсе мэриясе, хөкүмәт һәм Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы ярдәмендә. Казаннан вокал һәм бию буенча укытучылар килделәр. Аккалфак, тукмач кисү буенча, иске киемнәрдән киемнәр тегү буенча мастер-класслар үткәрдек. Шулай ислам буенча лекциялар да бик кызыклы үтте. Мондый чаралардан соң яшьләрдә энергия ташып тора һәм алар үзләренең мәдәниятен яңа дәрәҗәләргә күтәрергә әзер. Без Казанда килгәч, бездән сорасалар, сез кайдан килдегез? Новосибирск шәһәреннән. Сездә улар урамнарыгызда аюлар йөриләр дип әйтәләр иде шулай. Хәзер инде сез Новосибирскта ишеткәч, инде без зур эшләр алып барабыз әйтерсез. Беләбез, Новосибирск өлкәсендә татар оешмалары тату эшлиләр. Татар балалары һәм яшьләр белән зур эш алып баралар. Рәхмәт. Муниципаль районы башкарма комитетының архив бүлеге җитәкчесе һәм җирлекнең Аккалфак оешмасы рәисе Галимҗанова Айгөл Рәдис кызына бирәбез. Монда инде үткәрелгән безнең 3 көнлек үзебезнең йолаларыбызны кире кайтару буенча аның чыгышы булачак. Хөрмәтле президиум, хөрмәтле күркәм хатын-кызларыбыз. 2016 елның 13-15 июль көннәрендә Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Актаныш районында күчмә утырышы узды. Безнең район өчен бик әһәмиятле һәм дәрәҗәле чара булды ул. Беренче көнне кунакларыбызны каршы алып, бүләк ял һәм сәламәтләндерү лагерында теркәлү үткәреп, кунакларны 5 төркемгә бүлеп урнаштырдык. Программа нигезендә район үзәге буенча экскурсия оештырылды. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия, җиңү паркы, иҗат үзәге, яшьлек милли мәдәни үзәге, Туган як музее, Умырзая, Тылсым, Әтәшкә ясли бакчалары, Лашын буз сарае, Актаныш универсаль спорт залы кебек социаль объектларда булганнан соң халыкның тормыш көнкүреше белән танышу башланды. Кич бүтән кунаклар белән Киров авылына бардык. Анда безне мәктәп балалары, балалар бакчасына йөргән балалар үзенчәлекле бәйрәм программасы белән каршы алдылар. Киров халык театры туй күлмәгемне кысып кочаклап драмасын тәкъдим итте. Анда авылның актив үсешчәннәре, республикада данлыклы театр коллективы үзләренең сәхнә осталыкларын күрсәттеләр. Хәтта кунакларыбыз Казаннан артистлар чакыргансыз дип ышанмыйча тордылар.
Чараның икенче көнендә 5 төркемгә бүленеп, 5 юнәлеш буенча авылларга юл тоттык. Әйтергә кирәк, бүтән авылларда тигез югарылыкта әзерлек күрсәттеләр. Һәрбер юнәлешнең үзләренә генә хас булган үзенчәлекләрен ассызыклап әйтәсе килә. Беренче юнәлеш 2 җирлек булды. Токталашык авыл җирлеге, татар халкының бөек трагик артисты, режиссер, театр эшен оештыручы Мөхтәр Мутин, халык язучысы Гамил Авзалның яшәгән нигезләренә тантаналы рәвештә илмә токталар кую. Мутиннар шәшәрәсе белән танышу, шулай ук каймак ясау, май язу яллары, гүбәдия пешерү кебек мастер-класслары белән истә калды дип уйлыйм. Уразай җирлеге, бик матур табигатьле җирлек, иштәлекле һәм матур маршрутларның берсе. Сәяхәт тарихи Кирамәт тауы итәгеннән башланып китте. Үзләренең авылларын төрле яктан күрсәтә белделәр. Авылга беренче нигез салучы Гаталуның шагыйрь Риза Ишморатларның яшәгән йортларында кече музейлар эшләүләре, үзләренең йолдызлары булган кул эшләре остасы Кадрия апа белән таныштыру, элеккеге ысуллар белән кирпич сугу, самавырлар чистарту, каз оялары ясау мастер-класслары кунакларның күңелләренә хуш килде. Икенче юнәлеш Иске Кормаш җирлеге, уникаль җирлек. Шәхсән үзләре генә 6 сәгать буе кунакларны җәлеп итеп тордылар. Кунакларны авыл башыннан ук театралештергән тарихи вакыйгалар белән таныштырып киттеләр. Һәр тукталышларында авыл тарихының бер мизгеле ачылды. Авылларга бүтән яктан да, авыллар бүтән якланда күрсәтелде. Тарихы да, күренекле кешеләре дә, хәзерге вакытта үзләрендә яшәгән, эшләгән төрле нәсел кешеләре дә, һөнәрчеләр дә. Хәтта җирлеккә кергән 5 авылның бренд продукциясын да тәкъдим иттеләр. Кунаклар Ирек һәм Венера Хазиевларда миштә пешерелеп ашаган шәңгәләрне күп еллар буе искә төшеребез дип киттеләр. Өченче юнәлеш Тат суык су җирлеге. Татар суык су, Мари суык су авылларында барган акалфакларның 2 милләт халкының дус тату яшәвен күрделәр. Мари суык су мәктәбен, Шипамаш ансамбльның 3 буын Мари биючеләрен күреп, кунаклар таң калдылар. Татар суык сунда төп нигезгә килен төшер юласын кунаклар бик яратып кабул иттеләр. Тәләкәй җирлеге бөтенләй икенче яктан ачылды. Элек тәләкәйләрдән кумганнар дип көлеп йөрсәләр, хәзер без кумганнар дип горурланып йөри алалар. Тәләкәй авылында үзләренә генә хас һөнәрчеләр урамы булдырылды. Кумганнар белән эшләүче данлыклы Галимҗан бабайдан башлап, һәм хәзерге вакытта авылда яшәгән, эшләгән һөнәрчеләр күрсәтелде. Яңадан төзекләндерелгән Сабантуй мәйданында ырчык өмәсе тәкъдим иттеләр тәләкәйләр. 4нче юнәлеш Әтә җирлеге. Бүтән кунакларга да ачык йөзле, кунакчыл халкы белән, атлары белән, чыбырткы үрү, әтәчләр сугыштыру күренешләре белән һәм искиткеч алма бакчалары белән, аппак апалары белән истә калды. Түке җирлеге. Түкедә Бания апа җитәкләгән үзешчәннәр фольклор коллективы чыгышлары кунакларга бик җылы хисләр калдырды. Андагы ихласлык, җылылык йөрәкләргә, күңелләргә озакка кирип калды. Зөбәергә килгәч, авылда нигез салган 7 нәсел белән таныштылар. Нинди көчле һәм эшчән халык яши дигән фикер калды. Ә инде кичке уеннан соң Зөбәерләр әле эш сөючеләр генә түгел, аматур итеп ялда итә белүләрен исбатладылар. 5нче юнәлеш Байсар җирлеге. Иң борынгы легендар шәхесләргә бай җирлек. Гомумән алганда Байсар авылында гел сәләтле кешеләр яши. Авылда тукталышлар бик күп булды. Мәктәпләрендә бай эштәлекле музей, земская больница, элеккеге базар күренешләре, Сабантуй бәйрәменә бүләк җыю юллары да бик үзенчәлекле булды. Әлем җирлеге. Әлем авылы турында бик күп сөйләргә мөмкин. Авыл җирлеге башлыгы Әнвәр вә Дилбәр җитәкчелегендә искиткеч төгәллек белән әзерләнгән җирлектә авыл башыннан алып кунакларны һәр даим җирлек Курчак театры геройлары озатып барды. Кунаклар икмәк пешерү комбинатына экскурсия кирделәр. Алар керүенә миштән кайнар икмәк чыкты. Һәм кунаклар яңа пешкән ипи белән сыйландылар. Тагын бер үзенчәлекле тукталыш. Әлем авылы җирлегенә кергән биткән авыл Тимиркул авылына урында булды. Әлеге чара биткән авыл тарихларына яктыртуга, аларга булган ихтирамны күрсәтүгә юнәлтелгән иде. Авыллардан кайту
Кайтуга кунакларыбызны паром көтүп турды. Агыйдел елгасы буйлап үзебезнең данлыклы җырчыбыз Әлфия Абзалованың җырларын күңелләрдә яңартып, җырлап, биеп, сәяхәт кылып кайттык. Кич белән район тарихы өчен әһәмиятле булган вакыйгаларда катнаштык. Агыйдел җыр бию дәүләт ансамбльның капиталь төзекләндерүдән соң яңа зданиесе, парклар һәм скверлар программасы нигезендә төзелгән ял паркы ачу тантаналары шаһитлары булдык. Соңыннан дәүләт ансамбльның кунаклары өчен генә оештырылган концерт программасын карадык. 3нче көнне Аккалфак татар хатын-кызлары республика иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы узды. Район китапханәсе һәм сәнгать мәктәбе хезмәткәрләре эчтәлекле күргәзмә оештырдылар. Очрашу да югары дәрәҗәдә үтте. Кайтып киткәндә делегатлар республикабызның, районыбызның йөзек кашы булган Татарстанның беренче президенты Минтимер Шаймиевның әтисе Шәрип Шаймиев музейын карап киттеләр. Шулай итеп, хөрмәтле хатын-кызларыбыз, Актанышта булган сәфәрне әз генә искә төшереп үттек. Районда, авылларда да этник туризмга беренче адым ясадык дияргә кирәк. Бик зур хезмәт куелды. Чын дөрестен әйткәндә, әлеге очрашуны үткәрүдә бер кеше дә битараф кала алмады. Район башлыгы Фаил Мисбаховна, аның урынбасарларына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки чараны үткәрү район башлыгы контролендә торды. Аның җитәкчелегендә комиссия булдырылды. Эш планы төзелде. Район үзәгендә һәм урыннарга чыгып, атна сайын планеркалар үткәрелеп торылды. Авылларда да зур күләмендә эш башкарылды. Ул авылларны төзекләндерү дисеңме, авылларның тарихлары, легендар шәхесләре, һөнәрчеләре, һәр җирлектә үзләренә генә хас булган халык йолалары, бәйрәмнәре, гореф-гадәтләре, татар халык ашлары, уен корылмаларына кушылып башкарыла торган җырлары, парлы күмәк биюләре уеннары барланды. Шәшәрәләр төзелде. Һәрбер җирлек үзләренә күрсәтердәй бренд ясап тәкъдим итте. Бу чара бөтенебезгә дә, җитәкчеләргә дә, авыл башлыкларына да, мәдәният хезмәткәрләренә дә, гади халык, авыл халкына да гадәти булмаган кызык яңа сулыш бирде. Һәм дөньяга карашны үзгәртергә ярдәм итте дияргә була. Чарага әзерләнгән вакытта эшләнгән материаллар киләчәктә дә файдалануга калды һәм халыкка хезмәт итәчәк. Бүтән дөнья татар конгрессына барыбыз исеменнән дә рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәрбер шундый күчмә утырышның файдасы бик зур. Бүгенге көндә башка районнар нәрсә эшлиләр, нинди яңалыклары бар, нинди яңа алымнар кулланалар, үзебездә шул файдалы тәҗрибәләрне ничек кулланып була, шул сорауларга җавап табып, рухланып, яңа фикерләр белән кайтабыз. Безнең районнан да шундый эшлекләр, фикерләр белән кайткансыздыр дип уйлыйм. Барыбызга да озын гомер, сәламәтлек, тыныч тормыш. Без Төмән өлкәсеннән инде сездән дә гафу үтенәм. Үзен инде Кабирова Әлфия Тәлгать кызы бу русча сөйлим ди, сүзен ул татарча башлап җибәрәчәк. Ләкин аңа сүз бирми дә булмый, социаль эшмәкәрлекнең традицияларыбызны саклауда ярдәме. Ул үзе эшмәкәр, социаль эшмәкәрләр җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьнең генераль директоры. Әйдәгез, Әлфия Тәлгатовна. Исәнмесез, кадерле дуслар. Минем татар телем шул хәтле матур түгел, сәхнәдән сөйләшергә. Шуннан соң мин рус телендә әйтеп китәм. Ну, я, наверное, являюсь таким примером того, о чем говорили сегодня много, о необходимости сохранения языка. Потому что мой татарский язык, ну, как вы слышали, он оставляет желать лучшего. Но, тем не менее, я думаю, что то, что мы делаем с нашим проектом ABM, о котором я хочу сегодня рассказать, это на самом деле важно, и мне хочется поделиться этим. И у меня есть надежда, что мы найдем партнеров и заинтересованных лиц, с которыми мы бы продолжали двигаться дальше вот в реализации проекта ABM или похожих. Что такое проект ABM? Это проект, который существует в рамках социального этнопредпринимательства в маленьком городе Илуторовске.
Я пару слов скажу о том, как это начиналось. Проект существует в сотрудничестве Ялуторовской мечети, непосредственно имама Раиля Хазрата Махмутова, который пригласил меня к сотрудничеству. Это было вот пару лет назад. Почему он меня пригласил? Потому что я психолог и много занимаюсь вообще психологией женской и работаю много с клиентами, женщинами разных возрастов. Он меня пригласил для того, чтобы помочь женщинам, прихожанкам его мечети. Ну, в основном это татарки. Мне было непонятно, как я могу помочь, потому что, в общем, я являюсь светским человеком. Но из первого же визита в мечеть и встречи с женщинами родилась идея, которую мы реализовали. Я немного скажу о том, что там произошло. Произошло то, что затронуло меня до глубины души. Самое большое количество женщин, которые пришли, это были женщины пенсионного возраста. И в процессе беседы я увидела, как они похожи на мою бабушку, которая уже умерла, и у которой я выросла. И они были также одеты, они также говорили, и от них исходило то же самое тепло. А затем они сказали такие вещи, которые меня пронзили. Они сказали: мы каждый день просыпаемся, каждое утро просыпаемся, наши дети выросли, уехали, наши внуки выросли и тоже уехали, наши мужья умерли, а мы каждый день просыпаемся. И мы не знаем зачем. И тогда, наверное, обещание, которое я себе дала, это сделать так, чтобы им было зачем просыпаться, чтобы их жизнь снова стала наполненной. Так у нас родился проект, первый проект назывался «Женщина в мире возможностей». Из него уже вырос проект, который сейчас называется «Объем» и включает в себя 3 основных части. Первая была подсказана моими воспоминаниями об отношениях с моей бабушкой, когда я поняла, что все, чему я научилась, все, что я умею делать на кухне, все, что касается отношений с детьми, бытовых вопросов, это все то, чему научила меня моя бабушка, я ее называла Картани. И бабушки, эбилер, они могут дать девочкам то, чего не дают мамы. Мамам некогда, они работают, они заняты чем-то еще, а бабушки не спеша могут рассказывать, делиться, учить. И мы тогда предложили нашим участницам проводить мастер-классы для девочек, для того, чтобы учить их традиционной кухне, чтобы они вместе делали тукмаш, чтобы они вместе делали ошпашмак, и чтобы девочки учились этому непосредственно у бабушек. Бабушки это подхватили, им очень понравились, и по настоящий момент каждый месяц, 2 раза в месяц, то есть раз в 2 недели, бабушки проводят мастер-класс для маленьких девочек, в первую очередь для девочек, но на мастер-классы приходят и их мамы, этих девочек, молодые девушки, и учатся традиционной национальной татарской кулинарии. Это не все. Еще одна часть проекта – это просветительские и досуговые мероприятия, которые мы делаем для наших участниц. Нужно понимать, Ялуторовск – это очень маленький город, и многие женщины не выезжали много лет за пределы этого города. И мы делаем так, чтобы расширить границы. Мы привозим интересных специалистов в Ялуторовск, и в мечети они проводят встречи с нашими женщинами, участницами проекта. А также мы перешагнули границы нашей страны. Зимой мы провели телемост с мусульманской активисткой из США Хазами Бармада. И для наших женщин это был первый такой опыт взаимодействия через океан. И совсем недавно приезжали музыканты, американские ребята, которые на струнных инструментах играют. Они выучили кубалягем-тугарягем, и наши бабушки пели кубалягем-тугарягем, ребята играли. Это было очень
трогательно. Ну и третья часть этого проекта – это, собственно, предпринимательская часть. Наши бабушки сами подали эту идею. Вы видите сейчас продукцию. Вы видите продукцию, которую они производят. Их талантов оказалось настолько много, что на сегодняшний день мы формируем устойчивость проекта, то есть делаем так, чтобы финансово он не зависел ни от чего, продавая то, что создают наши участницы, мы делаем проект независимым и устойчивым. В том числе мы делаем мед. Спасибо. Хәзер сүзне менә безнең Казан шәһәрендә сабыйлар тәрбия үзәге бар. Менә монда регионнардан килгәннәр, чит илләрдән килгәннәр, безнең хатын-кызларыбыз утыра. Алар үзләре ачып бу тәрбия үзәген гел милли тәрбия генә бирәләр. 6 айдан әти-әнисе белән килеп йөри башлар, әнисе белән. Ул үзе сөйләр. Без ул сабыйлар үзәгендә булдык, бик ошатып кайттык. Милли тәрбия, шын милли тәрбия биреләнде. Шуның җитәкчесе үзәге тәрбия бирү үзәге директоры Султанова Ләйсән Дамир кызына сүз бирелә. Хәерле көн. Хөрмәтле әниләр, әбиләр, апалар, сеңелләр, дәваниләр, хөрмәтле әфәнделәр. Без сезгә Казан шәһәрендә хәзерге вакытта эшләп килүче һәм татарча белем бирүче сабыйлар балалар үзәге турында сөйләп китәчәкмен һәм аның эшчәнлеге белән таныштырачакмын. Презентацияны тапсагыз. Презентация бар микән, кызлар? Яхшы. Аннан башлый торыйк. Безнең үзәгебез 2011 елның җәй айларыннан эшли башлады. Ул Казанда бердән-бер татарча раннее развитие дип атала инде, бишектән үстерү дәресләрен бирүче үзәк. Аның башлангычында Алимә Ләйсән исемле татар җанлы һәм балаларына татар телендә белем бирергә хыялланучы 2 әни тора. Һәм алар һәм сабыйлар балалар үзәге ул хәзерге вакытта 6 ел дәвамында эшли. Һәм хәзерге көндә ул бишектән үстерү форматындагы айрым дәресләр һәм кыска көнлек балалар бакчасы форматында эшләп килә. Балалар безнең үзәгебездә 6 айдан 7 яшькә хәтлек шөгыльләнәләр. Хәзер сезгә сабыйлар балалар үзәгенең төп үзенчәлекләре хакында сөйләп китәм. Нәрсәсе белән ул аерыла гади садиклардан һәм башка шундый форматтагы, башка телдәге үзәкләрдән. Безнең сабыйлар балалар үзәгенең төп максаты ул әти-әниләргә сабыйларны үстерүдә, татар телендә белем бирүдә ярдәм итү һәм балалар белән әтиләр, әниләр арасындагы мөнәсәбәтләрне җылыту тора. Сабыйлар балалар үзәге ул уникаль эчтәлекле төрле методикаларның аслын үзенә җыйган бишектән үстерү дәресләре. Әлеге дәресләр саф татар телендә бара, балаларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып, кызыклы һәм мавыктыргыч форматта узалар. 3 яшькә хәтлек балалар безнең үзәктә үзләренең әниләре белән шөгыльләнәләр. Чөнки әни белән бала арасындагы тыгыз бәйләнеш тәрбиянең аслын тәшкил итә. Менә мин әз генә күрсәгез бер-ике слайд арткарак, менә бу безнең үзәктәге дәресләрнең аз гына әйтеп китердем үзенчәлекләре, ни өчен алар менә шундый форматта безнең сабыйлар балалар үзәге ул сабыйларның яратучы һәм хөрмәт итүче укытучы апалар. Өйдәгечә җылы һәм достана мөнәсәбәт һәм татарча аралашу дәресләр алып бару һәм милли тәрбия бирү. Шулай ук безнең үзәкнең тагын бер үзенчәлеге ул әхлакый тәрбиягә, дини тәрбиягә һәм баланың эчке дөньясын үстерүгә юнәлдерелгән дәресләр. Шулай ук безнең үзәкнең шундый зур концепциясе ул һәр балага шәхес буларак карау һәм әлеге шәхесне үстерүгә зур өлеш кертү һәм шушы өлешне тәрбия дәресләрдә һәм тәрбия чараларында үстерү. Шулай ук безнең эшебезнең тагын бер зур күрсәткече хәзерге вакытта танылган методика, железновая методикасына нигезләнгән һәм татар фольклорын үз эченә алган "Сәлам дустым" дигән диск безнең бар. Хәзерге вакытта безнең архивыбызда бар 40-ка якын җырлар. Бу җырлар 6 айдан 6 яшькә хәтлек балалар өчен төрле хәрәкәтчән уеннар, төрле логаритмик җырлар эшләү өчен. Аларны өйдә дә кулланырга мөмкин. Һәм хәзерге вакытта без шушы җырларны киң катлау әти-әниләренә җиткерү өстендә эш алып барабыз һәм безнең Android һәм iOS приложениелары булачак. Алла берсә шуңа күрә безнең теге чит төбәкләрдә яшәүче әти-әниләрдә безнең бу эштән файдалана алырлар дип өметләнәбез.
Һәм шулай безнең дәресләребезнең тагын бер форматы ул интерактив укулар дип атала. Татар китабына мәхәббәт арттыру, хөрмәт арттыру, шулай ук баланың сүзлек байлыгын арттыру максатыннан без яңа форматтагы дәресләрне башлап җибәрдек. Ул интерактив уку дип атала. Әлеге дәресләр бала белән актив рәвештә китап уку, шушы китапны җанландыру, эмоциональ интеллектны арттыру максатыннан бик уңайлы булып торалар. Сез күрәсез, хәзер безнең эш форматларын безнең 5тән өстә дәресләрнән тыш безнең тафиклы балачак, шулай ук менталь арифметика, шахмат кебек хәзерге вакытта баланың шәхесен төрле яклап камил үстерү үстендә эш алып барырга без, то есть баланы бер генә яклап түгел, ә төрле яклап үстергә тырышабыз. Һәм бу дәресләр шушы юнәлештә безнең эшлиләр. Шулай ук баланың шушында туктап торсагыз, баланың физик үсеше, шулай ук аның гармоник шәхес булып үсешендә зур урын алып тора. Хәзерге вакытта безнең йомшак мәктәп, төрле милли биюләргә багышланган дәресләребез бик популяр. Чөнки физик активлык һәрбер баланың шәхес буларак һәм күп үсешенең нигезен тәшкил итә. Һәм шыдам бер бөтен булып үсүен тәэмин итә. Хәзерге вакытта узган ел без беренче тапкыр Казан шәһәрендә шәһәр форматындагы җәйге көнлек көн дәвамында эшләүче, ягъни кынмыйча гына җәйге лагерь форматын башлап җибәрдек мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен. Быел да без бу форматта эшлибез һәм узган елны безнең бу форматтагы аланнарга бик күп диаспорадан килде кичкенә балалар. Кемнәр Казан шәһәрендә була җәй көне, кемнәрнең кичкенә балалары бар. Безнең сабыйлар үзәгенә рәхим итә аласыз һәм үзегезнең кичкенә балаларыгыз белән килеп, татар телендә аралашып, төрле кызыклы мастер-класслар, уеннар үткәреп, вакытыгызны уздыра аласыз. Һәм әйтәсем килә, хәзерге вакытта безнең татар әниләре бик актив һәм сабыйлар балалар үзәгендә моны күрергә мөмкин, чөнки бездә һәрбер әнинең ниндидер кичкенә баласы белән туган проектларын, эшләрен күрергә мөмкин һәм безнең бу сабыйлар үзәге бу татар әниләренең эшчәнлегенең эпицентры булып тора Казанда. Һәм Казанда булсагыз, кызыксынсагыз, безгә кунакка килеп, безнең белән таныша аласыз. Без һәрвакыт ачык. Соңгы слайдта без күрә аласыз безнең контактларны шалтыратып, язылмыйча да кунакка кирип чыгарга мөмкин. Без һәрвакыт ачык. Ишекләребез һәрвакыт сезгә ачык. Сорауларыгыз булса, тәкъдимнәрегез булса, без һәрвакыт элемтәдә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хәзер сүзне менә безнең Самар өлкәсендәге Подстенев районының Аккалфак оешмасы җитәкчесе биредә. Нәрсә өчен аларга бүген сүз бирәбез? Менә аларның оешмасына һәр даим безнең Расих әфәнде ярдәм итеп килде. Менә мин әйтергә тиеш булам инде, дөнья шундый бит инде, беребез килә, беребез китә, аның иртәгә 40-ын үткәрәләр. Ул безнең вафат булды. Бик зур ярдәмен тоеп кызлар безнең эшләделәр. Хәзер шуңа Илхамия, сезгә сүз. Самар өлкәсе Покушнева районында урнашкан Данлыклы Гали авылында Аккалфак оешмасы 2016 елның март айында барлыкка килде. Ул вакытка кадәр без өлкә оешмасының әгъзалары булып саналдык. Барлык чараларда катнаштык. Оешманың җитәкчесен, активын сайлагач, план төзедек һәм эшкә керештек. Һәр чарабызны Туган тел оешмасының җитәкчесе Расих Мөҗәһит улы Латыйпов мәрхүм белән бергә киңәшеп башкардык. Администрация бинасында урнашкан Гали музееның бер бүлмәсендә урнашырга рөхсәт алдык. Һәм шунда җыелабыз, эшлибез, киңәшәбез, язмаларыбызны, фотоматериалларыбызны теркәп барабыз. Авылыбызда чигит тигүгә, аш-суга бик оста булган хатын-кызларыбызны барладык. Алар арасыннан үз һөнәрен яшь буынга өйрәтергә теләгәннәре белән Низамова Флюрапа, калфак тегү, бизәү һәм башмак тегү буенча берничә мастер-класслар оештырдык. 9-11 сыйныф класслар арасында токмач кисү буенча ярыш үткәрдек. Ул безнең сельский йортта, авыл йортында Расих барлыкка китергән йортта узды. Шунда ук декабрь айында каз мәсе оештырдык. Мәдә балалар, авыл хатын-кызлары, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре катнашты. Мансур һәм Мәчәле авылларыннан, Самардан, Камышлы авылыннан бик күп кунаклар килгән иде. Әмма бик ямьле, бик күңелле үтте. Йортын минем гүзәл бакча дигән конкурс оештырдык.
Ылы яшьтәге җиңүчеләрне ылылар бәйрәме көнне, яшь гаиләләрне әниләр көненә багышланган концерт көне белән бүләкләдек. Мәдрәсәдә ифтар табыны, Корбан һәм Мәүлид бәйрәмнәрен үткәрдек. Бәйрәмнәрдә ак калфаклылар, укытучылар һәм шәкертләр катнашты. Имамнар вәгазьләр сөйләделәр, шәкертләр мөнәҗәтләр әйттеләр. Февраль айында бөтен дөнья татар хатын-кызлар Ак калфа оешмасының җитәкчесе Кадрия Раисовна бездә кунакта булды. Бу очрашуны без Рәсих белән күптән көткән идек. Очрашу мәктәптә узды. Самардан, Мәчәләй һәм Мансур авылларыннан кунаклар килде. Кадрия Раисовна укытучылар һәм әниләр белән тәрбия турында әңгәмә кырды. Бәйрәмнәрне, төрле чараларны оештырырга матди ярдәмне Рәсихыбыз күрсәтә иде. Алдагы елларга да планнары зур иде аның. Абыйсы мөдәррис, эшмәкәр егетләребез Равил Мустафиннар, Равил Галимуллин, Камил Исхаков, Юсупов Халид һәм башка ярдәмчеләребез дә бар. 18 март көнне 9-нчы мәртәбә Халкым минем исемле иҗади фестиваль узды. Ул Рәсих Мөҗәһит улы Латыповның җимеше иде. Без аңа бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының тәкъдиме буенча Рәсих исемен бирдек. Бу зур бәйрәмне үткәрүдә Казанда яшәүче авылдашыбыз Дания Тулупова ярдәм итте. Ул хәзер залда алкышлап алды Галуханны. 10-нчы фестиваль 2018 елның 10 февраль айы көнне Рәсихның туган көнендә узачак. Без алдагы елларда да эшебезгә битараф булмаган дусларыбызны, ярдәмчеләребезне югалтмабыз. Яңаларын табарбыз һәм изге гамәлләребезне дәвам итәрбез дип өметләнәбез, ышанабыз. Рәхмәт сезгә. Хәзер форсаттан файдаланып, рөхсәт итсәгез, без Сәйдә абыстай ва үзебезнең Ак калфа оешмасының Кулрапабыз ясаган, үз кулы белән эшләгән башмакларны бүләк итәсебез килә. Сәйдә абыстайга рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәзер Рина Зинурушкага без әйтәсебез килә. Бездә Галә авылында Аллага шөкер балалар табуга бик зур уңыш эшләп барабыз. 42-43 яшьтә ханымнар хәзер бездә бик күп, авырга узучылар, бала табырга әзер торучылар бик күп бездә. Рәхмәт сезгә. Илһамия, синең моның белән бик зур эшләр башкарганың әйттең. Рәхмәт. Безнең Җәлил хәзрәт Фазлыевның чыгышы иде. Җомга көне булганлыктан ул безнең хәзер җомга намазына китү сәбәпле менә бик кызганыч. Ләкин Җәлил хәзрәт турында бер әйбер әйтеп китәсем килә. Менә гомумән хатын-кызлар оешмасы белән Җәлил хәзрәттән да нык бергә бер кулга эшләүче хәзрәтләрбез бар микән? Баралар берничә җирлектә, без аларны беләбез. Уфада бар безнең, Самарада хәзер, аннары безнең Түбән Новгородта шундый хәзрәтләребез. Менә Җәлил хәзрәт, кызлар, исәпкә алыгыз, язып куегыз. 11-нче ел балалар исемнәре буенча бәйге оештыра хәзрәтләр арасында. Барсы аларда 45 хәзрәт, авылларда, үзләренең җирлекләрендә хәзер 4-нче сау ачыла. Балташының үзендә, үзе дә ул Бөрбаш авылында хәзрәт үзләренең анда мәчете Бөрбашта эшли. Һәм 11-нче ел һәр балалар исемен язып барып, мәсәлән, Бөрбаш авылының үзенеке, Балташның үзенеке, исемнәрне язып баралар. Кайсының бала исеме мәгънәле, шуңа гына урыннар чыгарып бүләк бирелә. Бала исеме хәрефләр җыелмасы гына була икән, мәгънәсе булмый икән. Мәгънәсе булмый икән. Мәгънәсез дигән сүз түгел, мәгънәсе булмый икән, алар бүләксез кала. Менә без быел катнаштык, үзебез Казаннан бардык, ул чакырды, 11-нчесендә без дә булдык. 468 бала туган. Шуның 12-се генә мәгънәсенә туры килмәгән исемнәр. Ничә ел эшләү дәварында. Аның да берничәсе Казанда бәби тудырып кайталар да, Казанда ук таныклык алып кайталар. Әле Җәлил хәзрәт аларга да кисәтү ясады, ул хәзрәтләргә дә. Менә ди, алыштырдык бит ди, документын алып кайткан ди. Алыштырыгыз ди, эшләгез хәзрәтләр ди, бу сезнең эшегез атанага аңлату ди. Шул кадәр киртләп, таслап сөйли улалар хәзрәтләргә. Һәм урыннар билгели. 1-нче, 2-нче, 3-нче урын. Һәм мәсәлән, бер авылның син алалмыйсың быел ди, бүләк ди. Син чөнки ди Раяз дип исем кушкансың ди. Безнең халык җырчы Раязга кушылып, Раяз исеменә бик мөкиббән ди. Раяз хәрефләр җыелмасы. Рияз булса, җәннәт бакчасы була ди.
Вә бу Раязның әтисе әйтәйінді біз Рияз деп құштырған еғді. Ауыл советында бутап Раяз деп құшқан һәм шулай қалған дей. Менә шуңа күрә ул бик менә шушын мәгънәле чара бу. Кайткач хәзрәтләрегез белән хатын-кызлар оешмалары җитәкчеләре сөйләшегез. Һәрбер җирлеккә, һәрбер районга, һәрбер регионга менә бу тәртипне кертергә кирәк. Әгәр дә без бу тәртипне кертәләбез икән шушы мисалны, без инде менә безнең калебебезгә туры килгән мәнне исемнәрдән котлашакбыз. Біз Жәлил хәзрәтле Алла берсә Саба районына июль айында Саба районында очрашабыз. Жәлил хәзрәт безгә чыгыш ясаячак. Кадерле, миндә бер-ике генә сүз истим инде. Жәлил хәзрәт турында чыннан да бик күп сөйләргә мөмкин булыр иде. Бу менә Пох фестиваль районын Гали авылы ничек горурланып әйтте, бездә балалар күп туа дип, бер башта тагын да күбрәк туа. Анда хатын-кызлар гына түгел, Жәлил хәзрәтләр, имамнар да, иратлар да бик әйбәт эшләй күрәсең. Шуннан да без әгәр дә шушы әйберне үзебез нәтиҗә ясап, шуның нәтиҗәсен киләчәк планнар белән бәйли алмыйбыз икән, бу безнең чыннан да бик зур җитешсезлегебез булып, киләчәктә тагын да зур проблемага әйләнеп барачак. Күп җирләрдән конгресска киләләр, җылап киләләр. Менә безнең мәктәпне коткарыгыз, безнең мәктәпне ябалар дип. Беренче сорау минем шул гына, мәктәбегездә ничә бала? Кайберсенең 18, кайберсенең 22, 50-60 булса инде мәктәпне беркем дә япмый, аны сез беләсез. Аның әгәр дә киләчәге бар икән ул авылның 50-60 бала булган авылларда бик сирәк андый. Ул вакытта без инде алынабыз, ярдәм итәргә юристлар белән анда барабыз, күтәрәбез. Менә шушы мәсьәләдә безгә авылларда мәктәпләрне саклау, ул мәктәп саклау гына түгел, милләтебезне саклау бит инде. Әгәр дә шунда балалар тумый икән, анда аның авылның киләчәге юк. Безнең авылларның киләчәге балалар туган авылларда гына. Шөкер, безнең Рәсәй буенча йөзләгән авылларыбыз бүген көндә бөтен авыллар өчен үрнәк булырлык авыллар. Ул нинди милләттән булуына карамастан, авыллар, Рәсәйдә авыллар бик күп, татар авыллар гына да 4000-нән артык. Менә шушы авылларның яшәүе анда балаларның тууы белән бәйләнгән. Күп авылларда гөрләп тора, мәктәпләре дә тулы, авылда һәр ихата шушы балалар күплеге белән аерылып тора. Бөрбаш авылы Жәлил хәзрәтнең бу шәхес буларак зур уңышы дип саныйм. Мин башта каршы идем, ул берничә ел мине чакырып, балалар сабантуй үткәрәм дип сөйләде. Мәйтәм сабантуй балаларныкы, хатын-кызларныкы, иратларныкы, даяркыларныкы сабантуй бәйрәмне тарткаламагыз, бәйрәм бер сабантуйы. Ләкин менә бер 5-6 ел чакырганнан соң мин барып карадым һәм әлбәттә үземнең ризалыгымны бирдем. Балалар сабантуйы була ала икән синең форматта дип. Ул чыннан да шушы төп сабантуйларның алдыннан матур итеп балаларны җыя. Авылдагы балаларның күплеген күрсәгез, һәр ихатада 5-әр, 4-әр, 3-әр, иң киме өчен анда 4-әр, 5-әр һәр гаиләдә анда киленне дә, кияве дә, балалар, әби, бабай барсы да бер йортта яшәп, менә шушындый матур бер ниндидер мөхит тудырылган. Бу Жәлил хәзрәтнең балаларга исем кушу бер өлеше генә, нигездә менә шушы татар гаиләсенең элеккедән килгән традицияларын торгызу, шушы гаиләдәге матур тәрбия мәктәбен торгызу, аның төп эшләре шушы. Шуңа күрә дә без аларның мисалын үрнәк итеп барысына да күрсәтәчәкбез, алып барып та ул сабантуйы инде шушы авылдагы яшь киленнәрнең, шушында яшь ирләрнең горурлыгы, анда балаларның күплеге. Менә шушы әйберне Жәлил хәзрәт торгыза алган. Дин аркылы, әлбәттә менә без дин кирәк дибез. Дин бит ул һәр кем өчен үзенә бу дөньяда ниндидер тынычлык табу өчен генә түгел, ул тәрбия мәктәбе, ансы безнең халкыбыз шушы дингә таянып үзен саклый алган. Урта гасырлардан бирле, бик авыр заманаларда. Менә шушы диннең бүгенге торгызылуы, без аны сезнең белән әле барыбыз да аңлап та бетермибез диннең кирәклеген.
Әлбәттә, милләтебез шушы юнәлештә хәрәкәт итә. Без соңгы елларда инде бик күп җирләрдә мәчетләрне торгыздылар. Бу беренче, әле мәчет торгызу ул дингә кайттык дигән сүз түгел. Шушы мәчетләрнең тулы булуы, анда халыкның йөрүе, анда балаларның йөрүе, балаларга беренче ниндидер беренче мәгълүматны шушында бирә алулары, имамның сүзләре, ахаңлы сүзләре, менә булар барсы да безнең тормышның бизәкләре. Шуңа күрә шушы Җәлил хәзрәт авылындагы Бырбаш авылы мисалында, әгәр дә без киләчәктә авылларның киләчәген билгели алабыз икән, безнең киләчәгебез бар. Рәхмәт. Бераз гына сөйләргә мөмкинме сезгә? Бу залда бик күп таныш йөзләр безнең өчен. Инде мин конгресста 15 ел эшлим. Менә шушы дәвердә бик күпләрегез татар тормышын булдыруда җигелеп тартып эшләүче ханымнар, туташлар. Инде яңа яшьләрнең килүе безнең өчен тагын да куанычлы. Без хатын-кызларыбызга бик зур өметләр баглыйбыз. Бу залның күркәмлеге генә түгел, ак калфак киеп куеп кына әле хатын-кызның бөтен сыйфатларын күрсәтеп бетереп булмый, ләкин уларның башы. Менә шушы үзенең тышыннан, хатын-кызның мөлаимлыгыннан безнең җәмгыятьләрдәге мөнәсәбәтләр урнаша. Шуңа күрә дә без бөтен җирдә хатын-кызлар оешмалары алгы планда, тәрбия мәсьәләсендә алгы планда булырга тиеш дип әйтеп киләбез һәм шулай булачак та. Чөнки татар дөньясы төрле кырлы, төрле яклы. Biz бик күп юнәлештәрдә эшләр алып барасыз. Сез аны барысын да беләсез. Бу безнең өчен мөһим эшләр. Ул татар итеп яшәтер өчен безгә эшмәкәрләребез дә кирәк, бизнесменнарыбыз да кирәк, безгә яшьләр кирәк. Әгәр дә яшьләр киләчәгебез булмый икән, безнең хәрәкәтебез ул тагын берничә елдан, 10 елдан бетнет сүнәчәк. Шуңа күрә дә менә гөрләтеп бөтен дөньядан 2 елга бер меңләгән татар яшьләренең килүе дә куанычлы әйбер. Менә соңгы елларда барлыкка килгән хәрәкәт яңадан дөресрәге, яңадан аякка баскан татар хатын-кызлары хәрәкәте, ул безнең бик зур көчебез, ул безнең бик зур киләчәгебез. Чөнки күп әйберләр хәл ителгән заманда хәзер менә шушы вак эшләр, вак эшләр дип әйтүем, тавык чүпләп бетермәслек эшләр сезнең эскә төшә. Менә татарның ашлары да, йолалары да, киемнәре дә, бик күп өлкәләр шушы эшне бергә берләштерә, бик күп өлкәләр. Без моны әлбәттә сезгә өметләр тапшырдык. Хатын-кызлар оешмалары, ак калфак оешмалары шушыны алып барса, әнә Кадир Рәисовна минем белән 2-3 тапкыр елга шушындай зур мастер-класслар үткәрү мәсьәләсен сөйләшә. Мин моңа бик куанам, чөнки әгәр дә бирегә Казанга җыелып шушы мастер-классларда шуларны чарламыйсы икән, ул һәрберсе үзенә генә аны үстерә алмый. Шуның өчен аралашырга кирәк, шуның өчен берләшергә кирәк, шуның өчен бу әйберләрне чын мәгънәсендә татарның яшәү рәвеше иттереп үстерә кирәк. Без күп җирләрдә эшмәкәрләргә, бизнесменнәргә әйтәбез, татар кухнялары, татар кафелары, татар рестораннар ачыгыз дип. Ләкин аның нигезе юк бүгенге көндә. Алар ачырлар, ачып та карадылар. Татар ашларын пешерүчеләр юк дәрәҗәсендә. Ул бит төрле илләр бар, төрле җирләр бар. Безнең халкыбыз бик күп җирләргә таралган. Шуңа күрә менә шуны яңадан торгызыр өчен эшмәкәрләргә бер нигез булсын өчен. Әгәр дә сез хатын-кызлар оешмалары менә бездә әзерләнгән инде ашларны пешерүчеләр бар дип әйтәсез икән, минем иманым камил, татар рестораннарында, татар кафеларында һәм гомумән татар ашлары төрле төбәкләрдә, төрле илләрдә ачылачак, булачак. Без шушы юлда, шушы юнәлештәрдә эшлибез. Бу безнең бергә эшли торган хатын-кызлар оешмаларының, безнең төп оешмаларыбызның уртак эше. Менә сезнең күпләрегезнең улларыгыз, киленнәрегез, кияүләрегез, балаларыгыз шушы безнең оешмаларны җитәклиләр, шулар шушы эшләрдә катнашалар. Шуңа күрә дә мин менә хатын-кызлар оешмаларына сезгә шушы
балаларны үстергән өчен, шушы төп эшне тартып бара торган егетләрне, кызларны үстереп тәрбияләгән өчен сезгә үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәм. Ул чыннан да шулай булырга тиеш тә. Әлбәттә, Аккалфак оешмалары ул безнең милли тормышның төбе, милли үзаңны, милли әхлакны, милли асыл гадәтләрне торгызу буенча төп эшләрегез менә шушы юнәлештә булырга тиеш дип саныйбыз. Безнең бик күп горурланырлык эшләребез бар. Соңгы менә 25 ел конгресска мин шуны әйтә алам, конгрессның яшәү чорында, эш чорында безнең бик күп илләрдә, бик күп җирләрдә яңа оешмалар туып тора. Татарлар яшәгән төбәкләр елдан-ел ачыла бара. Без менә Авропа татарларын бергә берләштереп, Авропа татарлары альянсы оештырдык. Инде 22 илдән оешмалар хәзер даими җыелалар. Без Европа киңлекләрендә сабантуйлар уздырабыз. Быелгы Авропа сабантуе 1 июльдә Литва каласында, Литвада узачак. Инде 25 майда беренче тапкыр Франциянең Париж шәһәрендә атаклы Эйфель башнасы янында, Марс кырында, Марсовый площадь дип атала. Менә шушы Марс кырында татарның сабантуе узачак. Biz bütün Avrupa'daki bizimizin оешмаларыбызга мөрәҗәгать иттек. Алар үзләрендәге халыкны җыеп автобусларга утыртып алып киләчәкләр. Һәм әлбәттә без сезгә дә мөрәҗәгать итәбез. Кемнәрнең туганнары, кемнәрнең танышлары, кемнәр үзегез бара аласыз, рәхим итегез 25 майда Эйфель башнасы янындагы сабантуйга. Гомумән быелгы ел безнең можно кул чабырга мөмкин. Чөнки Кайсы халыкта шушындый бердәмлек бар. Безнең бердәмлек ул күпләргә үрнәк булырлык. Безгә шулай дип әйтәләр дә, татарлар сез бердәм дип. Бу шулай, чыннан да шулай. Чөнки кайда гына узмасын, менә федераль сабантуйлар төрле төбәкләргә күчеп йөри. Себерләргә, ерак көнчыгышларга, Балайгаслыкларга хәлдә барып җитте. Bütün Россия авыл сабантуйлары төбәктән төбәккә күчеп йөри. Безнең авылларыбызның бердәмлеген, авылларыбызның güzelliğin күрсәтә торган шушы сабантуйлар яңадан аякка басты. Инде безнең быелгы Бөтендөнья татар конгрессының иң чараласы ул август айында узачак безнең 6-нчы Бөтендөнья татар конгрессының съезды. Ул 2-6 август көннәрендә Казанда узачак. Biz sizgə də mürəcaət edəriz. Biz kvotalarını indi оешмаларга җибәрдек. Шушы квоталарга içində татар хатын-кызлары да булачак. Biz шулай дип өметләнәбез. Калфакларыгызны киеп, матур киемнәрегезне киеп, шушы съездга килерсез дип өметләнәбез. Шушында очрашулар насыйп булсын һәм гомумән нинди генә илдә, нинди генә җирләрдә яшәмәсен милләттәшләребез Казанга тартылу, Казан белән бердәм рәвештә шушы омтылышларыбыз, шушы үсеш баскычлары ул безгә бик кирәк һәм киләчәктә дә шулай дәвам итсен иде. Сезгә уңышлар телим. Киләчәктә очрашулар насыйп булсын. Хөрмәтле җәмәгать, ахырына якынлашабыз һәм инде бер нәрсәне әйтеп битәргә тиеш булам. Менә безнең бик күп еллар Уфа шәһәрендә Башкортстанның шушы хатын-кызлар оешмасын җитәкләгән Кифая апабыз якты дөнья белән саубуллашканнан соң әле без күмәкләп җыелганыбыз юк. Аның рухына дуга кылыйк. Дугадан калдырмыйк Кифая апабызны. Ул безнең бик тырыш хатын-кызыбыз иде. Һәм икенчесе, бик тә шатлыклы бусы. Бүген инде бик күп сүзләр булды менә. Бәби алып кайту, бәби балаларыбыз үстерү турында. Икенчесе, Леногорский шәһәренең Аккалфак җитәкчесе бүген көндә бәби белән утыра. Бәби алып кайттык без. Әтнәне Алиябезнең Аккалфак җитәкчесе бәби алып кайттык. Аныкына инде 3 ай булды малайыбызга. Һәм инде Питерның Аккалфак оешмасының яшьләр бүлеге җитәкчесе Ринатыбызның малайы бар. Узган ел ул чыгыш ясаган иде. Ул вакытта без сер итеп саклаган идек. Аккалфакта эшли башлаганчы 6 ел бәби булмаган хатын-кызыбызның Аккалфакта эшли башлагач бәбие булды.
Хәзер менә фикерләр булды монда. Үзебезнең шушы җыен башланып киткәнче, менә безнең хатын-кызларыбыз җыелабыз, Сөембикә дип бик күп сүзләр әйтәбез, сөйлибез, Сөембикәне һәр вакыт, һәр даим үзебезнең үрнәгебез итеп күрәбез. Менә безнең хатын-кызларыбызның теләге шушы Казан шәһәренең бер урамына Сөембикә исеме бирү. Менә biz bütün şuşu үзебезнең делегатлар исеменнән шушы фикер белән үзебезнең президент аппаратына хат язсак, сез ризамы? Риза булганнан тавыш бирүләрен сорыйбыз. Төшердек. Каршылар юктыр бит. Рәхмәт кызлар. Хәзер инде без, хөрмәтле җәмәгать, татар хатын-кызлары җыенында яңгыраган, чыгышларда күтәрелгән мәсьәләләр буенча сезнең игътибарыгызга җыенның резолюция проектын тәкъдим итәбез. Ул резолюция проектлары сезнең кулыгызда, һәрберегезнең. Һәм инде сездән кергән тәкъдимнәрне дә бергә кертеп, biz резолюцияны кабул итәбез дигән хатын-кызларын тавыш бирүләрен сорыйбыз. Кемнәр кабул итәбез диләр шушы резолюцияны, тавыш бирүгезне сорыйм, кул күтәреп. Төшердек. Каршылар бармы? Юк, бер тавыштан кабул иттек. Хәзер безнең Риназ Нуршның фикере бар иде. Безнең җыенны ул әйтте, сез мәйтәм Риназ Нурш сезнең авыздан чыксын инде дигәнем. Biz bit 2 yılga hazır yüklem alabız Rinazınlar. Ул fikir орында каламы ул? Ханымларның сыйфаты да үзгәрә бара. Без моны күрәбез, күреп торабыз. Чөнки киемнәр бездә икенче, беренче форумнарга килгәндә сәхнәгә кия торган чуар күлмәкләр дә җитәрлек иде. Бүген андыйлар күренми. Бүген инде затлы күлмәкләрдән, затлы калфаклардан, шуңа күрә без менә кадр рәсеме сөйләштек тә. Киләсе елга без яшьләр форумы кебек 2 елга бер уздырыла торган съездлар форматына күчәрбез. Чөнки шушы аңа делегатлар сайларга кирәк булачак, делегатлар булып кына килергә мөмкин булачак, ләкин аның саны кимемәячәк, киресенчә артачак кына. Без киләчәктә 600-700 кешене шушы съездларга җыярбыз дип уйлыйбыз. Бу инде хатын-кызлар хәрәкәтенең элгереп җиткән дигән мәгънәне аңлатачак. Чөнки съездның аның форматы да икенче, съездның карарлары да икенче. Съезд ул җыенган түгел, съездда кабул ителгән карарлар ул хөкүмәт эчендә игътибарга лаеклы карарлар булачак. Шуның өчен әгәр дә сез риза үсегез бердәм хупласагыз, без киләчәктә киләсе елда безнең 18нче елда Бөтендөнья татар яшьләре форумы уйланган, планлаштырылган, ул инде билгеле. Әгәр дә 19нче елга без Бөтендөнья татар хатын-кызларының беренче съездын куйсак, шуны хупласагыз, без шушы юнәлештә эшләрбез. Бик зур рәхмәт. Кызлар, безнең өстә бу бик зур йөк. Biz инде тагы да ныклырак эшләп, тагы да игътибарлырак итеп бөтен якка безгә бу йөкләмә. Без моны дөрес итеп аңлыйк. Бу зур йөкләмә без хатын-кызлар өчен, һәм без инде эшчәнлегебез тагы да камилләшергә тиеш. Инде булыр дип ышанам. Сез шанычлы хатын-кызлар. Һәм безнең бу өлешен киләсе ел битендә ныклап без төп нигез төшенчәсенә күчәбез. Төп нигез, тагын карайтам, соңгы васият. Һәм инде килен кайнана, төп йорт, төп килен төшенчәләре. Без шуларны күтәрәбез һәм 3 яшькә хәтле бала тәрбияләү.